Дөньялыкның һәрбер дине дәшә Коръәндәге һәр аят Мәхәббәтсез яшәү дөрес түгел. Мәхәббәтсез яшәү җинаят. Без бүгенге кичне башлап җибәрдек татар шигъриятендә үз заманында былбыл сайраткан мәхәббәт шигъриятендә былбыл сайраткан шагыйрь Зөлфәтнең сүзләре белән. Калип яңа буын җыены һәм татар китабы йорты бергә дигән башлап җибәргән акция кысаларында безнең шундый идея туды, шундый ният туды, нишләп әле безгә бергә җыелышып мәхәббәт турында сөйләшмәскә дигән. Инде без үз изоляция шартларында булып иләрдән чыгып йөри алмагачтан, без бөтен дөнья буйлап таралып яшәгән татар шагыйрьләрен бергәләп җыеп туры эфирга чыгарга уйладык. Һәм бүген безгә тоташачаклар Казанда яшәүче шагыйрьләр, Татарстан Республикасының төрле шәһәрләрендә, районнарында, авылларында үз изоляция кичерүче шагыйрьләр, шулай ук Россиянең төбәкләрендә, Мәскәүдә яшәүчеләр, Германиядә, Төркиядә яшәүче яшь шагыйрьләр үзләренең шигырьләре белән безне бүген мәхәббәт лирикасы белән сөендерәчәк. Инде иртәгә Тукайның туган көне, 26 апрель, һәм шул чор белән безне тоташтырачак артистлар шул шагыйрьләрнең шигырьләрен укып. Ягъни без шулай итеп ике гасыр арасында күпер салып, Тинчурин театры һәм Кариев театры актерлары белән дә, шагыйрьләр белән дә бер дулкында булачакбыз. Йолдыз, миңа калса, лирик шигърият ул гомергә шигъриятның нерв җепселе булды. Һәм менә без әле шигърияткә килгән генә вакытта безгә шундый улпат, без хәзер инде легенда иттереп сөйли торган шагыйрь абзыйлар, апалар безгә фатиха бирделәр. Һәм шулар арасында мин бала гына вакытта минем икенче шигырь китабыма Мөдәррис Абый Әгъләм кереш сүз язган иде. Һәм ул шул вакытта әйтте: менә шушы яшьлек яратуы, балачак яратуы аны олы магистраль юлга алып чыгарга мөмкин диеп. Һәм син менә ничек уйлыйсың? Синеңчә дә яратудан чыгабызмы без олы дөньяга һәм яратудан башланамы барысы да? Миңа калса, мәхәббәт ул гомумән шундый сынау. Менә син беренче тапкыр гашыйк буласың. Һәм бу шундый сынау. Син я бу гашыйк булудан соң шагыйрь булып китәсең, я китмисең. Ләкин бит әле шигырь язып караган кешеләр бик күп була. Мәхәббәт сынавы аша үтсә генә китә аламы ул шагыйрь булып? Менә, ничектер менә ул килә дә шул мәхәббәт. Һәм сине бөтенләй башка кешегә әйләндерә. Һәм менә шул моментта сынала ул менә. Син хәзер, элек син мәсәлән Тукай турында шигырьләр язасың, анда социаль шигырьләр. Менә мәхәббәт килгәч, ул сине билгели, син булачаксыңмы шагыйрь, юкмы? Менә Рәдиф абый Гаташның бер шигыре бар. Мин күрергә телим сине, мине аңламаганнарның беренчесен. Аңламавында яшермичә алдамаганнарның беренчесен. Ул менә ничектер шул мәхәббәт аша шагыйрь булып китә кеше, миңа калса. Менә юкка гына түгелдер безнең самоизоляция, үз изоляция шартларында мәхәббәт турында сөйләшүбез дип уйлыйм, чөнки без нәкъ менә шушы хис кенә безне һәр вакыт берләштерә, бердәм дә итә ала бүгенге кебек һәм бөтен афәтләрдән, куркынычлардан саклап та тора ала. Менә ничек уйлыйсың, мәхәббәт темасы булгачтын, лирик шигърият булгачтын, иң беренче чиратта ул хатын-кыз шигърияте белән бәйләп күзаллана. Бу безнең менталитетыбыздагы гүзәл затларыбызга булган шундый җылы мөнәсәбәтебез, үзенә бер мөнәсәбәтебез белән бәйледер дип фаразлыйсым килә инде минем. Ләкин бит безнең шигъриятта Шул ук вакытта минем әйтәсем килә. Мәсәлән, рус әдәбиятын алсаң,
мәхәббәт шагыйре кем? Менә Есенин ул мәхәббәт шагыйре түгел, менә барыбер бит аны ничектер кабул итәсең шундый лирик шагыйрь итеп беренче чиратта. Менә безнең хәзер нәрсәгә без бу сүзне алып барабыз, чөнки безнең исбат итәсебез килә. Ират шагыйрьләр дә бик нечкә лириклар һәм бик нечкә ярату хисләрен шигъриятендә чагылдыра ала дип, һәм без моны исбатлый торган шагыйребезне хәзер эфирга дәшәбез. Без дәшә торабыз Рифат Сәләхне, һәм Рифат тоташкан арада Рифат уже тоташа безгә. Һәм без аны кушабыз. Рифат Сәләх. Кич. Укыйбыз давай. Башлык. Сагынам. Сагынам мин сине өр-яңадан. Элеккечә түгел, башкача. Син йөргән эзгә юлыгам да, тик күзләрең миннән кача. Синең арттан йөгерәсе иде, белсәм юлың каян үткәнне, әкияткә алып кайтыр идем. Син сагыныр идең үткәнне. Эх, күңелең синең, белсәң икән, ниләр уйлап барын ташлавын. Син булмагач, ямдә, хисләр дә юк. Мин башкача яши башладым. Алларыңнан синең үтәр идем. Китәр идем, әгәр теләсәң. Бу дөньяда ничек яшим соң мин, синең яшәвеңне белмәсәм. Күзләреңә бер карыйсым килә. Күзләреңә бер карыйсым килә. Күмеләсем килә карашыңа. Чык бер теге булып төшәр идем. Юлыңдагы гөлләр арасына. Күзләреңә бер карыйсым килә. Чагылыйм дип мәңге карасында. Синең җылылыкны тоеп яшим. Сагыш белән бәхет арасында. Бик зур рәхмәт, Рифат. Бик зур рәхмәт. Görüşürüz. Күрешкәнче. Sağ olasın. Рифатны бер төркем шагыйрьләр инде Лилия Гыйбадуллиналар, Ленар Шәйхләр белән Уфага барган идек без. Һәм шунда Уфа күрсәтәләр инде безгә бөтенебез йөрибез, шәһәр карап, һәм Рифат ортта кала инде. Туктап кала да бер җирдә карап торганда, яфракка карап тора, агачларын карый. Шуннан халык шикләнә башлады да инде соңга калабыз һаман. Рифат, нишлисең соң син, нишләп шулай туктыйсың соң син диләр инде бөтенесе. Шуннан Рифат безгә карады да шулай шагыйрь сәер булырга тиеш диде. Ә син үзең бу фикер белән килешәсеңме? Сәерлек ул шагыйрьнең күрсәткечеме? Шулай кабул итәләр кебек миңа калса шагыйрьләрне. Бездә гомумән шагыйрь ул сәер булырга, шагыйрь ул пәйгамбәр булырга тиеш. Юк, миңа калса кеше мәсәлән шагыйрь ул үзен сәер дип туймый эчтән. Бик гадәти кеше дип тоя. Бик нормаль кеше дип тоя. Һәм менә тагын бер сәер шагыйрьгә күчәбез. Безнең хәзер география киңлегебез булырга тиеш. Актаныш районына таба карашларыбызны төбибез, юнәлтәбез. Ул да булса, безнең белән хәзер эфирга кушылырга тиеш. Шагыйрә Лилия Гыйбадуллина. Менә Йолдыз, син Лилияны ничек хәтерлисең? Мин Лилияны бик лирик итеп хәтерлим тормышта һәм бик шундый ныклы итеп шигъриятта егетләрчә итеп шигърият. Ә менә мин Лилияны әле мәктәп укучысы вакытында хәтерлим. Ул шундый озын чәчле, шундый озын плащлар киеп йөри торган шундый бер кыз иде. Һәм аның шигырьләрен беренче китабын, Мин бәхетне күрәм дип аталган китабын, безнең барыбызга да канатлар куйган, әлеге дә баягы син әйткән шагыйрь Рәдиф Гаташ күтәреп алган иде. Менә нинди кыз килә диеп. Һәм шул шигырь китабында Лилияның шундый юллары бар иде. Без яшь идек, май кояшы идек. Картайгач бөтенебез без аны кабатлый башладык. Аны бик шулай итеп куәтләп алганнар иде һәм Лилияның мин бик яратам тагын бер үзенчәлеген. Без аның белән шул танышканнан соң ул кайтып китте авылга, мәктәптә укый һәм без аның белән конвертларга салып, без инде хәзер оныткан рәвештә без хатлар алыша идек һәм Лилия шул хатларда яза иде. Менә
Бу шигырь минем савыт саба юганда язылды. Менә бу шигыремне мин кырлаш төшкәчтен бүген урамда кырлаш икәнен күргәчтен яздым диеп. Һәм ул шундый халәтләр шагыйрәсе иде минем өчен. Аннан соң мин аның бер фразасын бик яратам һәм ул безнең бөтенебез өчен дә бик кадерле дип уйлыйм. Безнең буын иҗатчылары өчен ул шундый фраза. Лилия әйтә: "Менә мин ике җегет үстерәм. Әгәр дә шул ике җегетне туган телендә сөйләшә торган шәп ир-егетләр иттереп үстереп җиткерә алсам, мин миссиямны үтәдем дип исәпли алам." Аны әйткәндә залда күзләреннән Әйе, яшьләр күзләренә чыккан яшьләр кешеләр килә булган. гадәттә. Лилия хәзер безнең беләнме? Без Лилияның кушылганын көтәбез. Һәм Менә ул. Сәлам, Лилия. сәлам. Сәлам, хәерле кичләр. Хәерле кич. Укыйсыңмы? Әйдә. Иртән. Бер бөтен җиһанның мең телем өметен син узар сукмакта калдырам. Син әле йоклыйсың. Мин инде зарыгып, син үтәр көннәрне сагынам. Сагынам җилләрнең таң белән исүен, тибрәтеп тәрәзәң пәрдәсен. Син әле белмисең. Синең һәр карашың күңелгә иң якын бер рәсем. Бер бөтен гомернең мең телем җылысын калдырам син узар юлларда. Таңнарда уянып, дөньяга куанып, чыгарсың бәхетең юлларга. Багарсың күкләргә, йолдызлар күзләрсең, кып-кызыл алмалар эзәрсең. Эзләрсең, табарсың, сер булып тамарсың. Җуярсың һәм кабат эзләрсең. Уң булсын, бу җирдә син табар, син багар, һәр йолдыз, һәр тараф, һәр болын. Юлыңа җанымның җылысын түшәдем. Аңла һәм югалтма син, улым. Менә Лилия безгә заказ буенча укыган кебек укыды шигырьне. Гәрчә алдан сөйләшеп куймаганда идек. Бер генә сорау бирим әле, Лилия. Менә ни өчен син ничек уйлыйсың? Ни өчен шигырь, әйтик, савыт саба юганда языла, яисә анда ниндидер шундый физик хезмәт белән шөгыльләнгәндә? Шигырь бит инде ул күңел белән, йөрәк белән языла. Ә нәрсәдер эшләгәндә, мөгаен баш мие ял иткәндә, баш мие ял иткәндә, кул эшләгәндә. Аңладык. Барыгызга да сәлам, Лилия, рәхмәт. Күрешкәнче. Пока-пока. Мин мәхәббәт турында сөйләшәбез дигәч, шундый гел уйлыйм, шундый сорау туа миндә. Менә ул шигырьләр, мәхәббәт лирикасы. Ул чын булган әйберме? Һәрвакыт шагыйрь үзе кичергәнне язамы, яисә ул уйлап чыгарып язамы аны? Яисә башка кеше кичергәнне язамы? Ягъни син шигырьләр, алар биографик характерда, үзеңнең биографияңнан килеп туалармы, әллә ничектер... Шигырь буенча менә язучының, шагыйрьнең биографиясын. Менә синең үзеңдә ничек? Син әйтә аласыңмы, менә шигырьдәге Йылдыз Миңнуллина белән тормыштагы Йылдыз ул тәңгәл дип? Хис ягыннан әйедер, чөнки мин үткәнне язам, ничек менә кичергәнне уже анализлап язам кебек, миңа үземә шулай. Тәртипкә саласың. Син? Минем очракта мин әйтер идем, минем ул ничектер бер параллельдә бара һәм мин теге тормыш куемтысы эчендә кайвакытта ул гел минем биографиям гына булып бетмәскә дә мөмкин. Минем өчен шигырь гомумән төрле дөньяларга чыгып йөрү. Ягъни без бит инде төрле кешеләр тормышын яши алмыйбыз. Ягъни менә мин бу дөньяда бирелгәнмен шушы гәүдәдә, шушы тәндә һәм миңа Луиза дип мөхир сукканнар, әйме? Һәм син аның белән гомер буе яшәргә тиешсең. Ләкин шигърияттә син чыгып йөри аласың башка язмышларны яшәп бетерешендә. Шуңа күрә минем очракта ул бик
мистик яссылыкларга үтеп чыгу дөньясы. Ләкин минем тормышымдагы бик ниндидер концентрациялы вакыйгалар булган вакытта ул бик тә минем белән якыная, бик тә минем биографиям белән тәңгәлләшә. Ягъни уйларга кирәкме менә син шулай язгансың, о сиңа начар икән дип. Может ул уйлап чыгарылган теге башка Луизаның халәтедер. Аннары шулай да була бит, менә син бит башка кемнеңдер хәләтләрен, эмпатия дигән әйбер бар бит инде бездә. Менә башка кемнеңдер хәләтләренә син ул кеше белән сөйләшәсең, һәпләшәсең һәм аңлыйсың, аңа кыен хәзер. Ул тормышында ниндидер нәрсәдер кичерә һәм алар үзеннән үзе синдә ничектер оешып шигырь булып та туа, ягъни ул бер безнең генә язмыш түгелдер дип уйлыйм. Кызык. Но без бу сорауга кайтырбыз. Минем хәзер менә бер шагыйрь белән тоташасы килә. Ни өчен? Аның исеме Фәнил Гыйләҗев. Мин күз алмыйм Фәнил Гыйләҗев минем өчен ул шундый трибуна шагыйре, милләт вазгыятен кайгырта торган, һәрвакыт түбәтәйле. Аның лирикасын тыңлап карыйсы килә. Минем бер кайчан да ишеткән юк. Менә ул саңа тыңлатырга тели дә. Фәнил, сәлам. Сәлам, Сәлам кызлар, сәлам тамашачылар. Хәлләрегез ничек? шәп. Безнеке Аллаһка шөкер. Барлык тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Кемнәр бүген ураза тоткан? Амин, шулай булсын. Амин. Әйдә лирикаңны бер әле. Карашлар. Күз сирпесәң, оялтасың. Күзләрең шундый нурлы, озын кирпекләрең аша карама алай туры. Читтән генә күзләп йөрим, үзең күрмәгән чакта. Карашларың үтеп ала, илтеп сала учакка. Әллә син дә ояласың игътибарымны тоеп, мин күрмәгән чакта гына карашың ала уеп. Күзләр уйный, качыш-качыш, күрмәмешкә сабыша. Яшен утыдай карашлар, ярыша да ярыша. Үкенечем. Айлы күктә йолдыз яуды, авылда таң атканда. Йөрәгем янды йолдыздай, өзелеп яратканга. Һич онытмыйм җил уйнатып, җилкетеп күңелемне, янәшәмдә бетерелеп, хисләнеп биюеңне. Күңел үкенештә хәзер бер үкенеч бар мине. Гашык җаным синең янда синсез янды җаныем. Үкенәмен үрмәгәнгә сиңа диеп тақыя, болында калган чәчәкләр таң атканда яшь кыя. Талгын гына чишмә бии, без биисе урынга, ә мин кыюлыгым җитеп тота алмадым кулыңнан. Болынга моң агылганда кыча алмадым билеңнән, бер үбеп тә кала алмадым, озата алмадым өеңә. Ә мин кунак кына идем, бер генә көнгә барган, инде ничәмә көн узды, син диеп янам һаман. Айлы күктә йолдыз яуды, авылда таң атканда. Син калдың үкенеч булып еракта, еракларда. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәхмәт, Фәнил. Фәнил. Күрешкәнче. Сау булыгыз. Иминлек. Лирика дигәннән ничектер шулайрак инде. Ә син менә трибун дисең. Әйе, ну, Күпме деталь. чөнки аның шундый сәхнәдән ишетелә шигырь. Ә сәхнәдән сөйләнгән шигырь гадәттә ул шундый публицистик рухта була торган шигырь һәм лирика ничектер ишетелмичә кала, аны китаплардан гына ачып укыйсың һәм шагыйрьләр дә ничектер лирик ягы ачылмыйча кала кебек миңа. Аннары бездә шундый гадәт тә бар бит, без ничектер кайда да булса шигырь укырга сорасалар, мәхәббәт лирикасын, нечкә лириканы укырга ничектер ояларак төшәбез дип әйтимме. Чөнки кычкырып укып булмый бит. Аның өчен бик махсус бер көйләнешкә күчәргә кирәк. Интимрак. Камераларак. Ә безнең белән бүген театрлар да бар. Ул Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры артистлары һәм Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театр артистлары. Һәм иртәгә Тукайның туган көне булгач, алар безне шул чор белән тоташтырачаклар.
Хәзер без актерлар белән тоташачакбыз. Без хәзер Резидә Сәләхова белән тоташачакбыз. Һәм әгәр бу безнең шигърият бәйрәме алдыннан үтә торган эфир булгачтан инде, әлбәттә без Тукайдан башлыйбыз. Уйга баткан утырмакта шагыйрь язып, язадыр ул бар дөньяны оныта язып. Каләм белән кайчак чәчен актаргалый, чыгаргандай төрле уйлар баштан казап. Яза шагыйрь каләмене кулдан куймый, бер ел язып ташлый, тагын берне уйлый. Шулай тыныч утырганда безнең шагыйрь, эй турында кемдер исә, барга уйный. Тынычлыкны бозаның әче тавышы, килә аннан бер тыңласаң, мәче тавышы. Бер тыңласаң шинау, бер тыңласаң майламаган арба тәгәрмәче тавышы. Китә кәйфе, шагыйрь тәмам хәйран кала. Кайдан чыкты бер дә уйланмаган бәлә. Кычкыраулашу белән тәрәзәдән, тиз кит, малай, өй түремдә тавышлама. Йөгереп качып китте тиз үк шаян малай. Беразга туктаган булды, юра малай. Шагыйрь тагын ихлас белән эшен эшли. Тавышлардан котылдым дип, я Ходай. Җыеп торган чакта гына шагыйрь хәлен, Ходай ырган, бырга уйный башлый тагын. Нишләргә дә белми шагыйрь ачуыннан идәнгә ыргытып ташлый язганнарын. Уйный бырга. Һич бер вакыт туктап тормый. Мискин шагыйрьнең күкрәген, җанын тормый. Шагыйрь инде нишләргә дә гаҗиз калгач, булмас ахыры диде, бер хәйлә кормый. Кычкырды ул, кич монда, чибәр бала. Йөгереп килде менә, минем кулга кара. Бирәмен мин баргың өчен 15 тиен. Акыллы син, шул быргыңны сатчы миңа. Рәхмәт, Резидә. Рәхмәт. Монреаль татарларына да сәламнар. Булат Шәймигә дә сәламнар. Һәм минем сиңа кайтасым килә тагын. Менә 90-нчы еллар азагында сез шигърияткә килгән чорда сезнең бу. Әгәр дә теге журнал, газета, журнал подшивкаларын актарсаң, анда шундый сүзләр табарга була. Шигърияткә кыр кызлары кебек кызлар килде дигән. Сүз уйната белә бездә шагыйрьләр. Һәм ул әйберне безнең олы шагыйрьләр дә көлеп сөйләгәннәре бар. Мәсәлән, Ркайла абыйның сүзләре бар. Ата сандугачлар гына сайрый дип төртергән. Шигъриятта ата сандугачлар. Мөдәррис абый шулай дип әйтәдер, бер съезд җыелышында соң ул чыгып әйтте, менә без шундый рәхәт, матур чорда яшибез, шундый заманга килеп җиттек. Безнең хатын-кызлар хәзер укырга, язарга гына өйрәнеп калмады, хәтта шигырь китаплары да чыгарды дигән. Булданды хәләйә хәтерлим. Һәм ахыр чиктә, менә син әйткән сүзне, ул дискуссиялар бик куерып алды бит инде ул вакытта. Ркаил абый ахыр чиктә барыбер ярар, ана сандугачларда сайрый дияргә мәҗбүр булды бугай. Дип ышаныйк. Чынлап та ул шундый матур бер мөхит иде ул вакытта. Менә ул вакытта шигърияткә мин 98 елда Казанга килгән вакытта, анда яза торган кызлар арасында бар иде Илгөлем, Гөлнур Кырбанова, Наташа Башуринлар, без Энҗи Авзаловалар һәм Гөлназ Гариповалар, һәм шулар арасында Эльмира Җәлилова бар иде. Һәм ул безнең белән бәйләнешкә, элемтәгә керергә тиеш тиздән дип беләм. Эльмира шундый зәп-зәңгәр күзле, шундый күз явын ала торган бер кызый. Хәзердә зәңгәр күзле ул. Хәзердә зәп-зәңгәр күзле һәм хәзердә күз явын ала торган шундый бер бик гүзәл ханым дип әйтик инде. Рәдиф абыйның әлеге дә баягы шундый сүзләре бар иде Эльмирага. Менә Эльмира яңадан хәзер шигърияткә кайтып төшеп актив кичәләрен уздыраймы, һәр даим күренә барыбызның арасында да. Һәм Эльмира турында Рәдиф абый әйтә иде, ничә еллар югалыбрак торган арада да Эльмира нәкъ хаташ шикелле гомер буена мәхәббәт турында яза торган шагыйрь булып калган икән дип.
Рәдиф абыйны хәзер без Илмираны көтәбез кушылганын. Рәдиф абый, менә син сораган ең без башлаганчы, кем синең өчен иң зур мәхәббәт шагыйре Әйе. татар әдәбиятында? Минемчә, менә Рәдиф абый, чөнки ул Мәҗнүн премиясе лауреаты. Һәм безнең аның турында сөйләшүебез дә гаҗәп түгелдер. Ул күпләре безгә фатиха биргән шагыйрь Эльмира белән кушылыйк. Әйе. Эльмира килеп җитте. Сәлам. Исәнмесез кызлар, исәнмесез хөрмәтле тыңлаучылар. Ни хәл син? Әйбәт, сез үзегез ни хәл? Менә Безнең- сине күргәчтен тагын да ямьлерәк. Шулаймы, мин сезне, конечно, бик болытлы гына күрәм, нишләптер томанлы гына. Әйдә шул томаннар арасыннан шигырь укалайса. Бүген гражданлык лирикасын укымыйбыз, мәхәббәт шигырьләре генә, яме? Ярар. Син көлгәнгә, мин көлгән яз быел. Җиһан чаклы киңәйгәндә күңел киртәм, үзем төсле каудар сорау җанны үтә. Бер язам, бер сөртәм. Кем исемен йөртә, синең иртәң. Кем күзләрен күргән төшләреңдә төнгә төренгәндә баштан аяк. Татлы газап дисең. Соңгы ярсу әллә гөнаһ безгә, әллә савап. Үтәр микән бу талпыну, бу тартылу? Үтәр. Һәм ике җанда дөнья салкынайыр. Татылмаган татлы мизгелләрдән тел төбендә әрнү тәме калыр. Бер кайчанда булса, тукта, тамак төбемдәге төеремне йотам. Бу язда мин хуштан язам бугай. Мөлдерим дә тулам, бердә юктан. Бердә юктан үпкәләшербез без. Син юрама дисең, юрамыйм ла, мин тәгаен беләм. Бу сүзләрне сизү иләк аша һәм качышлы уйнау хисләр белән. Сине аңлый алмыйм, үземне һава сулым юкса, ник ут йотам. Бер мизгелдә җиде җомга җанда. Онытуың телим, онытырсың дип куркам. Рәхмәт. Рәхмәт, Эльмира. Эльмира, ә син шигырьдә юрап китерәсеңме? Юк, мин бит шигырьләрне инде бу халәт узгач язам. Шуңа күрә юрап китермим, ә мин булганны язам. Безнең командада кешеләрдә. Синең командаңда артта-ймы? Әйе. Тукта әле. Без бит башладык. Рәхмәт, күрешкәнчә, Рәхмәт, яме? Эльмира. Рәхмәт үзегезгә. Сау бул. Матур кичләр. Әйе, мин команда җыям бүген. җыясың. Кызлар дигәннән хәзер соңгы арада кызлар тагын да артты. Бу демография белән дә бәйле, ниндидер шундый һавада, галәмдә бара торган хәлләр белән дә бәйле бугай. Син алай уйламыйсыңмы? Белмим, миңа калса ул ничектер аны аңлаталар инде үзенчә, экономика белән дә аңлаткан булалар. Әйе. Әйбит, нәрсә, әдәби экономика белән. Менә язырга кирәк бу турыда. Гонорарлар кимү белән һәм башкалар. Ләкин кызлар арта һәм әдәби бәйгеләр булып тора. Ителем акчарлыгы үзе үстерә бер улау язучылар әйбит. Сәләткә нур булыр йолдызлар. Сәләткә нур булыр йолдызлар һәм башка шундый бәйгеләр булып тора һәм менә аларда да нәрсә кызык, жюрида сайлаганда җиңүчеләрне, анда килә төрле тематикадагы шигырьләр. Һәм ешрак инде мәктәп укучылары булганда, теге мәктәпкә кирәк дип язылган шигырьләр була инде анда. Тукай Юбилей бәйрәменә, еллары белән. юбилей, соңгы елларда теге эшче профессиялар белән бәйле шигырьләр. Әле без быел гына жюридә утырганда санадык, Муса Җәлилгә багышланганы күпме дә, Әйе. Тукайга багышланганы күпме дип. Андыйларда. Ләкин менә шагыйрьне сайлаганда, мәктәп укучысы арасыннан да шагыйрьне сайлаганда, барыбер аның лирикасына игътибар итәсең. Гадәттә шулай була бит, бәйгеләрдә вакытта менә укый, бер шигырын укый, икенче шигырын укый, аңлап бетермибез. Һәм безнең яш кына синең белән әйткәнебез бар, мәхәббәт шигырыңны укы әле дип. Һәм менә ул мәхәббәт шигырын укганнан соң чынлап торып аның асылы нинди икәнлеге ачылып китә дигәндәй. Чын йөзе ачыла. Чын йөз. Без бүген шундый бәйгеләр аша безгә таныш булган бер шагыйрь белән элемтәгә керәчәкбез. Ул Алсу Сәләхова.
Алсу менә без әле аны яңа дулкында уздырган вакытта бит инде күреп калган идек һәм шуннан соң Алсу сәфәрләргә чыгып китте, Америкаларда йөреп кайтты, әмма хәзер ул активлашты. Менә сүз уңаеннан ул бит лирик халәтеннән Мөдәррис абый әйткәнчә әйтеп, магистраль юлга чыгып бара хәзер. Ул журналист буларак мине бик ул сыйфаты ошый һәм мин афәрин дияр идем. Ул үз сүзен әйтә торган журналист булып өлгереп килә һәм мәдәният турында, әдәбият турында бүгенге үз фикерләрен эстрадага кагылып алырга да курыкмый ул һәм миңа калса менә бу ягы да Алсуның әле киләчәктә үсеп китә торган ягы булыр. Кызлар мәхәббәт турында гына уйламый бездә. Һәм безнең Алсу шундый Хади Такташның Алсуы кебек усал, Үзе усал, үзе сөйкемле. үзе сөйкемле. Һәм без аның шалтыратканын көтәбез. Һәм монда Алсу шалтыраткан арада шундый игълан бар. Кемгә татарча юмор кызык, Владимир Хәсәнгә языгыз дигәннәр. Менә һәм Алсу килеп җитте. Тәм Алсу. Исәнмесез? Вот, нинди сөйкемле һәм бер дә усал түгел кебек шикелле. Укыйсың? Укыйсың? Башлыйбызмы, укыйсыңмы? Башлыйм. Без бәлки башка гасырдандыр. Сөюне дә күптән эзләдек. Мең көймәгә бәрелгән миллион дулкын, икесе шуның шиксез без идек. Безне бәлки сугыш аергандыр, бәлки репрессия, кем белсен. Минем көлү сиңа ишетелсен иде. Яшем дә тик сиңа түгелсен. Безнең хатлар бәлки адашкандыр. Сине күргәнмендер бер тапкыр гына. Тик әгәр син бу гасырда күрешәсе иде, яз миңа. Бетте. Рәхмәт. Рәхмәт, Алсу. икене укырсың дип уйлаган. Менә Йылдыз минем командада да берәү артты, ни өчен икәнлеген аңлатып үтәм хәзер. Иде. Чөнки менә мин яратам, мин гомумән шигърият әйттем бит, төрле халәтләр һәм төрле кешеләр язмышын яшәп карау кебек. Һәм менә монда репрессиялар чорында бәлки безне аерганнардыр. Мин төрле дәверләрдә яшәп карауны да бик яратам әле. Шуңа күрә Алсуны мин бу як командага алам бу очракта. Алсу сез командасында бүгеннән. Рәхмәт. Рәхмәт Алсу. Минем шундый сорау менә бу бәйгеләрдән чыгып. Менә ул шагыйрьләр арасында, иҗатка килгән кешеләр арасында, өлкән буын һәм яшь буын арасындагы аралашу иҗатка кирәкме ул? Менә остазлык мәсьәләсе мәсәлән. Миңа калса бик кирәк. Чөнки менә мин Казанга килгән вакытта, менә сезнең буында, менә сез бит күп булып килеп кирдегез, әйме? Анда син, Рүзә, Лилия, Эльвира Хадиевалар, Булат анда. Менә мин Казанга килгән генә вакытта мин йөз тотып килгән идем. Миңа остазлык мәктәбе дигәндә бик рәхмәтле мин Рәдиф абыйның очратуым насыйп булды. Мин бик яратып иҗатын килгән идем Рәмис Әймәтнең. Һәм менә без бүген утырган шушы татар китабы йортында ул вакытта ул директор вазифаларын башкара иде. Һәм мин Казанга килгән вакытта Казанга Рәмис баранда дип килгән идем. Шуңа күрә Рәмис мәсьәләсендә мин остазлык микән, остазлык, сызык, дуслык бәхетенә ирештем дип әйтергә буладыр инде. Ул остазлык дуслыксыз булмыйдыр да инде, дим. Барыбер өлкәнрәк агайларга, апаларга караган вакытта бит инде син аларга без шулай тәрбияләнгән менталитет буенча син бит инде аларга әллә кем итеп олы иттереп теге бераз гына башыңны ебрәк карыйсың. Ансы шулай, ләкин менә Рәдиф абый белән дус булмыйча гына остаз булып мөмкин түгелдер, миңа калса ул барыбер дус итәдер. Рәдиф абыйның арада ниндидер диварлары юк. Ул бит җанын ачып сала шунда. Менә миңа сүз уңайына остазлык бит ул теге күрешеп остазлык кына да булмаска мөмкин. Минем өчен менә мәсәлән 2 җәй буена мин шигырьләрне инде җитди яза башлаган вакытта остазлар булды. Аның берсе Марина Цветаева.
Чөнки ул вакытта әле мин Ахматованы белмидем, аның китаплары юк иде. Цветаевның кечкенә генә теге Казанда басылып чыккан китабы бар иде. Калын, ләкин шундый кечкенә форматта. Һәм икенчесе, мин шашындым Лена апа Шагыйрҗанның китабы белән. Менә Лена апа миңа ул ниндидер иман кодексын, шигърият кодексын биргән остаз булды. Гәрчә без тормышта менә аның белән ул кадәр Рәдиф абыйлар белән аралашкан кебек тыгыз аралашмасак та, остазлар алар ерактарак да була ала. Мәсәлән, шул ук Лоркаларда безгә остаз миңа калса, шул ук. Алар сиңа каршы дәшмиләр бит. Лоркалар. Ул ягы җайлы дисең. Алар сине өйрәтмиләр, әнде өйрәтәләр алар, ләкин әйтмиләр бу шигырың барып чыкмаган. Ләкин алай булган очракта да син барыбер бит уйлыйсың, менә ул остаз булгач синең өчен син бик югары куясың үзеңә, ул ниндидер бер кодекс була синең өчен. Һәм мин бик әрни идем, нәрсәнедер булдырып җиткерә алмыйм, нәрсәдәдер менә моның кадәр дәрәҗәдә уйлый алмыйм, шундый галәми фәлсәфә юк миндә дип. Шуңа күрә ул барыбер русча әйтсәк дотягиваться итү теләге була. Һәм ул бик мөһим дип уйлыйм. Бу онлайн образование сыман. Шулай дип әйтсәк тә була. Минем менә сезнең күбегезнең остазыгыз Рәдиф абыйга таш булды бит, ул бит менә синең, анда Лилиянең, Эльвираның һәм башкалар, Эльмираның. Шул Булатлар, Рүзәлләргә дә ул Безне дә ул үстерде, ләкин шул кадәр сезнең белән якын булган кадәр булмады инде. Менә тагын бар иде Илдар абый Юзиев. Һәм аны ул остазы иде Ленар Шәйхнең. Менә аларның ничек булды микән? Мин Ленар белән тоташырга теләр идем хәзер. Һәм менә шул сорауны биргән. Миңа калса башка хәзер безнең буыннан Илдар абыйны искә ала алырдай шагыйрьләр юктыр кебек. Илдар абыйны Ленар бик үтемле итеп искә алып бетәргә мөмкин. Мин дә күреп калдым бәлки. Ленар килә безнең янга. Сәлам, Ленар. Без монда Илдар абый Юзиев турында сөйләшә идек. Һәм остазлык турында. Менә ул бит синең остазың булды инде. Әйт әле, ул остазлык кына идеме, яисә менә дуслык та бар идеме анда? Ничегрәк ул сезнең аралашу? Остазлык дигән вакытта ул әлбәттә дуслык белән дә бәйле, кайгырту белән дә бәйле, аталарча кайгырту белән дә бәйле. Мөһим сүз. Илдар абыйның теге минем өчен бик зур шагыйрь иде һәм бик зур шәхес иде. Менә шундый ул теге аны остазлыкны теге сүз белән генә әйтеп бетереп булмый, аны күңел белән дә сизәргә кирәк, тоярга кирәк. Һәм инде шушы остаз белән шәкерт арасында шушы күңелләрнең дә эңгәл килү кирәк дип уйлыйм инде. Туры килү. Бер киләнештә була. Хәзер сине тыңлыйбыз, Ленар. Хәзер инде мин үземнең шигырьләрне укып китәсем килә. Иң беренче шигырем Сагыну җыры дип атала. Утлы сөю хисләремне көмеш җептәй сакладым. Ак болытта хатлар яздым, акты китте хатларым. Кояш нурларына төреп, сиңа сәлам җибәрдем. Ул уфукка батты китте, үзгә төнге җил бәрде. Аяктысын кадам итеп, сиңа шигырь юлладым. Аеңына качты китте, таң атарга бер адым. Җил артыннан хатлар яздым. Өчте китте хатларым. Иң кайнар хисләремне күрешүгә сакладым. Бу язларны сиңа бүләк итәм. Ул язларга сыйган барсы да, мәхәббәт тә, күңел сафлыгы да, җанны эритерлек ярсу да. Бу язларны сиңа бүләк итәм. Ул язларда яшәү моңы бар. Күктән тамган тамчы чыңнарында сөенеч һәм бәхет тыны бар. Яз җыры. Сөюгә сусаган күңелгә ташкындай саф хисләр түгелә. Төрле көч бар сыман, йөрәктә ярсыган бар халәт гүлназга күмелә. Мәхәббәт язларга төренгән, кыш буе тиңбереп йөрелгән. Күңелдә әлләни, бәлләли. Мәхәббәттер инде, кем белгән. Рәхмәт, Ленар. Ярар.
Рәхмәт, Рәхмәт, Ленар. Ленар. Быелгы яз инде алдагы язлар белән чагыштырып караганда башкачарак булды. Без инде күбебез ничек дип әйтим, дөньядан читтә. Үз дөньябызда утырабыз, шуңа да карамастан менә шушындый чараны үткәрүебез өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Аралаштырган өчен, күрештергән өчен рәхмәт сезгә, Виктор. Син соңгы шигыреңне укыганда Йылдыз кабатлап утырды янда. Рәхмәт. Рәхмәт, Ленар, исәнлектә. Күрешкәнче, Ленар. Күрешкәнче. Уңышлар сезгә. Күңелдә әлләни, әлләли-бәлләли. Менә бит ул. Сез моны әллүкиләрдә әллә рефрен итеп сөйләйдегез бу яттан. Эштән генә кабатлап йөридем. Яшереп кенә. Синең шундый гадәтең бар бит инде. Син бит инде артык яратсаң, якын итсәң, яшереп кенә кабатлап йөрисең шигырь юлларын. Һәм менә әйтәсе килә шигырьдә менә миңа Ленарда ошый торган бер сыйфатны, Ленар ул бик теге җитди, төпле, шундый бөтен нәрсәсе аның тәртипкә салынган һәм ничектер сабыр гына шундый. Минем без алга таба бәйләнешкә керәсе шагыйрәне тәкъдим иткән вакытта әйтәсем килә менә без аны ничә еллар инде шагыйрә дип беләбез, ничә еллар инде без аның шигъриятендә үзендә шундый яратабыз, якын итәбез, ләкин ул һәрвакыт шигырьләрен яшерә. Әйдә инде шигырьләреңне китап итеп бастырыйк инде, әйдә инде шигырьләреңне таратыйк инде дип анда ниндидер газета, журналларга да һәм Резидә турында сөйлисең. Тартып ала алмыйбыз һаман ул шигырьләрне үзенең ниндидер телефонындагы заметкалардан, кайдадыр яшереп куйган тартмаларыннан. Мен калсам менә бу әйбергә, менә бу шигырьгә шулай иттереп карауга инде ничек дип әйтим? Ирекле карауга, гаепле безнең мәктәп системасы да. Мин Илгиз Әниев дип әйтерсең. Юк, мәктәп системасы, чөнки безне шулай өйрәтәләр, мәсәлән, Сәйдәш көйләрен кафеда утырганда салфеткага язганда, ташлаган, һәм бу бик теге романтиклык өсти образга. Һәм Резидә Габаева хәзер безгә тоташкач без аны сорыйбыз, әлбәттә. Ничә була әйтә икән. Ләкин миңа калса менә бу әйбердә бар образда. Ягъни романтик булып калырга кирәк. Сәламнәр. Сәлам. Сәлам. Нихәл. Әйдә. Кара ничек иттереп берәр сүз белән генә җаваплый. Безнең монда сорау туды. Менә синең теге шигырьләреңә җиңел каравың, аларны заметкаларга язып кына югалтып бетереп, аннан бергә җыя алмыйча кылану, ул шундый лирик образмы, романтик рухтагы, яисә ул шулай килеп чыга? Әллә ул баш-баштаклыкмы? Гәрчә башта өлкәләбез. Юк, ул минем төзәтеп булмаслык характерым. Без сиңа шигырь тыңларга дип шалтыраттык инде. Чынлыкта. Ярый. Тыңлыйм алайса. Башлыйммы? Башлыйбыз. Башла. Үзлексез яңгырга юанып, тәрәзәм артында тын тына. Йөрәк кылт иткән һәр хискә уянып, бер яңнан, бер туман. Тынлыклар тын гына калкына. Галәмдә төн, дәрт тула. Сулышым рәмдә тәрәзгә, үзем дә тыраташ тынлыкка әйләнәм. Ә уйлар куыша-куыша бер бөтен бушлыкка бәйләнә. Колакта гел бер көй. Хисләрдән узган, тик бар бер әйләнә. Ялгызлык гадәте гел шулай җырлардан юаныч эзләүдән башлана. Үткәнгә кайтудан, һәр хыял өметкә ясаудан ташлама. Сабырлык барлаудан, шарлаудан сүзләрне. Кадерле буладыр хисләрнең киштәгә тезгәне. Ә сүзләр бүтәндә кадерен югалтты. Һәм иртән җан тулы бушлыкта
тәрәзәм артында тын гына таң атыр. Рәхмәт, Резеда. Һәм әле тагын әйтеп үтәсе килә, Резеда Гыбаева ул без Камал театры сәхнәсендә һәм Кариев театры сәхнәсендә караган бик күп кенә күңелебезгә инде уелып калган спектакльләрнең, пьесаларның ул тәрҗемәчесе дә. Һәм бик матур җырлар авторы. Рәхмәт, Резеда. Рәхмәт Резеда, күрешкәнче. Сәлам синекләргә. Сезгә сәлам. Давай күрешик. Рәхмәт. Булат Гатауллин язган шундый рәхәт сезгә карау дигән. Менә, без дә аңа карыйк микән әле? Әйдәгез Булатка карыйк хәзер. Булат Гатауллинның 2 гасыр арасында күпер салырга тиеш иде. Ул бит ала җиңел генә эш түгел. Менә 2 гасыр арасында күпер салу җитмәсә, Булат күперне сала шактый нечкә һәм катлаулы Лирика язмышлы шагыйрьнең иҗаты белән ул да булса, ул безгә бүген дәртмәнд шигъриятен җиткерәчәк. Булатның шундый принципы бар, аның гел катлаулыдан катлаулы шигърияткә күчәсе, укыйсы килә, ул һәрвакыт киләдән берәр катлаулы әйбер табып бирегез әле миңа укырга сәхнәдән диеп, шундый Иҗади изләнүләр алып бара. Һәм миңа калса бу артист өчен бик матур сыйфат. Һәм әйтергә кирәк, менә бүген безнең белән булган актерлар, алар барысы да шулкадәр шигъриятне тоя һәм ярата торган актерлар, шуңа күрә без алар белән даими шундый иҗади дуслыкта яшибездер дә инде һәм бик яратабыз аларны. Һәм карап китик инде Булатны. Кичә күр иркәм нидер иткәннәрем. Гам заманында яман әйткәннәрем. Күргәнең миннән яфаларны оныт. Әйдәмә ят. Ул хафаларны оныт. Әмма шул көннәрне кем булган иде? Гыйшык илән моңлы күңел тулган иде. Уйнашыр, уйнар идек без мәңгү шат. Шул заманнарны онытма. Әйлә ят. Рәхмәт ясын Булат. Сиңа карау шундый рәхәт. Хушландык. Һәм без бүген бит инде әйтеп үттек, элемтәләр безнең шикләнмәгән дип, гасырлар белән дәверләр арасында да һәм географик киңлекләр арасында да. Һәм без Төркиягә таба юл тотабыз. Гөлназ апа Гарипова янына. Гөлназ апа минем өчен шәхсән менә син әйттең анда Рәмис дидең, Рәдиф абый дидең. Минем өчен бәлки ул кеше Гөлназ апа Гарипова булгандыр, чөнки минем өчен татар шигърияте ул аннан башланды. Һәм минем гомумән беренче язган җырым аның сүзләренә иде. Мин сине яратам ахырсы дип аталадыр ул. Шуңа минем өчен менә шундый әдәбиятның башы, татар әдәбиятының башы һәм анда җитәкләп алып керүче кеше Гөлназ. Гөлназны мин хәтерлим, менә әйткәнемчә 1998 елда Казанга килгән вакытта мин бит инде әйткән идем, аның исемен дә атап үттем бүген. Ул вакыттагы язган кыр кызлары арасыннан дигән. Һәм ул икенче курста укый иде, һәм Гөлназ шундый, аның бит табигате шундый Гөлназ, ул мине шунда ук үзенә күрә бер шифлык калган кебек булды. Менә бу укытучы шундыйрак, менә бу дәрестә үзеңне шулайрак тотарга кирәк дип. Һәм бүген Гөлназ белән тоташуыбызның тагын бер символик ягы бар бу йортта. Чөнки әйткәнемчә, менә монда Рәмис Әймәт Акчарлаклар дигән үз заманында әдәби клуб оештырып җибәргән иде. Һәм без кичләрен, кичке лекцияләрен тәмамлаганнан соң җитәкләшеп Гөлназ белән йөгерә идек шушы бинага шигырь укырга дип, Рәмис янына. Менә шундый хәлләр дә булды.
Һәм Гөлназның миндә бик матур шигырьләр, кулдан шигырен язган дәфтәрләре һәм Атлерда төшкән, учында кояш тоткан фотографиялары саклана. Һәм ул үзе дә һаман шулай кояшлы, кайчан гына аның белән күрешсәң дә, сөйләшсәң дә. Безнең элемтәбез Гөлназ белән әле бераз кичегә. Без Гөлназ апаның кушылган көтәбез. Аның бу бинаны бу дәрәҗәдә күргәне юк әле, шуңа күрә Аның өчен яңаша булачак. аңа да күрсәтеп алабыз. Сез бергә йөргән урыннарны. Төркия белән озаграк тоташа. Ерак бит. Әле ниндидер арада шундый галәми тавышлар да яңгырый. Тоташы бетмәде әлегә. Шуңа күрә бераз көтәргә туры киләчәк. Гөлназ апаның шигырен мин Ялкын журналында укыган идем. Мин Гөлназ апаны беләдерим, ләкин шигырьләрен белмидерим, һәм менә Ялкын журналында төн буе укып, шулай аннары төнне белән шул җырны язып әзердиләр. Син, Йолдыз, гомумән шигырьләрне, менә татарча шигырьләрне күбрәк кайдан укыйдың син? Мин хәтерлим, син миңа беренче танышкан гына, аралаша гына башлаган арада вакытта яздың, сезнең шигырьләрне табып булмый бу шәһәрдә дип. Яни син китапханәләрдән йөреп эзләп шундый үзең өчен квестлар оештыра идеңме? Мин гадәттә журналлардан укыйдырым. Һәм китапханәдән инде. Менә безнең өйгә бер олау газета, журналлар килә иде. Минем кичерәк вакытта миңа инде башта бик теге Казан утларын, башка улпатрак басмаларны олылар үзләре укыйлар иде. Башка миңа инде Яшьлейнин чанда, Ялкын журналы, Сабантуй билгеләп куелган һәм веселый картинки килә иде инде. Ләкин мин тегеләре запрещенкалар. Аларны тамга сугылган иде үзенә күрә. Ләкин инде мин ничектер бик теге шәлдереп, бик кичкенәдән укый башлаган идем. Гөлназ элемтәгә шул. Гөлназ апа шалтырата тагын. Күрәбез. Гөлназ. Сәлам. Укыймы? Кояш. Таныйсыңмы бу бинаны? Сез шундый матур. Бинада матур, сез дә матур. Син дә шундый матур. Һәм менә күрешергә насыйп булсын бу бинада, Алла бирсә. Амин. Бик җыенам Казанга кайту белән. Насыйп булсын һәм тыңлыйбыз сине. Елмаясың, елмаясың, елмайып туеп булмый. Гел очасы килеп тора, канатны җыеп булмый. Моннан да олырак бәхет сорарга тыеп булмый. Йөгерәсең, йөгерәсең, йөгереп арып булмый. Аның тавышын ишетми, йокыга талып булмый. Теләсәң дә бу халәтне шигырьгә салып булмый. Сокланасың, сокланасың, сокланып туеп булмый. Бу матурлыкның иченә кайвакыт сыеп булмый. Мөлдерәмә тулган хисләр түгелсә тыеп булмый. Көн күңеле, төн теләге, барысы бәхет юрый. Мин генә түгел, күге дә ул диеп кенә сулый. Йөрәккә уелса бер зат, этәреп куеп булмый. Яратасың, яратасың, яратып туеп булмый. Төшләрем шигүле, шигүле, җеп булып хисләрем чуалган. Һәр төен өтере күңелнең, башы һәм азыгы югалган. Өннәрем бизәкле, бизәкле, һәр бире күз нурым яшергән. Гөл чыклы бизәкләр сискәнә, гомерне күкрәткән яшеннән. Өн белән чигелгән, төш күрәм, таң чыгы ярәшә төн белән. Бөреләр ашыгып сетелгән, тактасыз, тоткасыз, терәүсез күпердән кемнедер бик озак көтелгән. Рәхмәт. Рәхмәт, Гөлназ апа. Кабатлап барды ахыр бу шигырьне дә. Кабатлап бардык. Бу шигырь, бу китап миндә дә әле һаман да каядыр киштәләрдә саклана. Ой, рәхмәт. Күрешеп, очрашып, шигырь сөйләшергә язсын. Рәхмәт, Гөлназ апа, җылы булып китте шундый. Бик зур рәхмәт сезгә дә очрашып торганыгыз өчен. Рәхмәт. Рәхмәт. Пока. Пока.
Ой, рәхәт әйме? Күптән күрешкән юк иде. Яқты булды. Ie. Гөлназ исеме татар шигърияте өчен бик Символик мәгънәгә. символик мәгънәгә ия, чөнки татар шигъриятендә Гөлназлар шактый күп. Безнең төркемдә дә шактый күп иделәр. Әллә никадәр Гөлназ иде. Шундый теге җайлы булсын өчен микән инде бөтен кешегә Гөлназ дип кушканнар сезнең чорда. Әйе, чынлап та безнең чор исеме бит. Һәм без икенче Гөлназга хәзер шалтыратачакбыз. Һәм икенче Гөлназга без хәзер шалтыратачакбыз. Шулай ук шактый зур чакрымнарны кичеп, ул бүгенге көндә Германиядә яши. Гөлназ Вәлиева һәм менә Гөлназның мин ярата идем үз заманында без аралашка башлаганчы, танышканчы мин бик яратып укыйм. Син күптән түгел генә Калеп Яңа буын җыенының ВКонтактедагы төркеменә ул шигырьне элеп куйдың. Минем йөрәгемә май булып ятты инде. Дәртмәнднең сөт калыр ватан китәр дигән шигырь юлларын эпиграф итеп алып язылган шигырь иде ул. Һәм аның ахырында шундый тетрәндергеч юллар иде. Нигә әле ул карт рәссам миңа аяк сөртә, тартып алам пумаласын, манам аппак сөткә дип. Менә мин шул шигыреннән соң Гөлназга шулкадәр шундый яраттым аны һәм танышканнан соң да Гөлҗылы Гөлназ белән аралашу. Ә син Гөлназны ничек беләсең? Мин Гөлназны беренче күрүемне хәтерлим. Мин аны укып беләдерим, чөнки Сәләт чыгарган шундый җыентык, җәйнең 7 төсе дигән. Һәм анда бар иде Гөлназ апа Гарипованың шигырьләре, Диләрә Сөләйманованың шигырьләре бар иде. Мин яратып укый торган, аннан Сөмбел Гафарованың хикәяләре бар иде, һәм бар иде Гөлназның шигырьләре. Һәм минем өчен ул җыентыкка кергән кешеләр зур язучылар иде. Сиңа ничә яшь? Миңа 14 булгандыр инде. 15 шул тирә. Бу зур язучыларга 18. Аларга 18, анда, Гөлназга әзрәк булгандыр. Һәм без киттек поезд белән җылы якларга, һәм кемдер әйтте миңа, "Әнә теге кызны күрәсеңме, менә шул төркемнән, ул Гөлназ Вәлиева" диде. Мин Титан янында чәй салып торадыр үземә. Агызып инде теге кайнар суны. Һәм мин шулай карап торганмын Гөлназга, сизмәгәнмен кайнар суның кулыма акканын. Һәм мин юл буе форточкадан чыгарып бардым кулны. Менә шулай булды минем Гөлназны беренче чын реаль тормышта күрүем. Әрнеткеч булып башланган. Һәм Гөлназ әзер диләр безгә, без аның белән тоташа алабыз диләр. Һәм менә ул. Гөлназ, сәлам. Сәлам. Ничек анда Алманиядә? Яхшы, рәхмәт. Укыйсыңмы? Әйе. Данисыма. Исеңдәме? Ничә еллар элек чыгып киттем сиңа мин ияреп. Кая барабыз? Ничә күпмегә борчымады. И мөһиме бергә. Тотындым мин көчле кулларыңа. Киң җилкәңдә таптым мин нык терәк. Һәм кытыршы җылы учларыңа йомарланып кирип яту теләк. Килдек, уя кырдык, икәү генә. Сөю бирде күпме дәрт безгә. Наз, ихтирам, ышануны менә таш урынына салдык нигезгә. Автобуста йөрдек, өске катта, төнге Берлин, яңгыр һәм күз тышта. Бар үткәннәр калды ераклыкта. Безнең өчен тик без булган чакта. Рәхмәт. Гөлназ, рәхмәт. Шунда йөреп кайткан кебек булды. Әйе, халәт шундый киләде. Ничек сездә анда һава шартлары, язлар килдеме әле? Яхшы, бик матур язгы көннәр. Кояшлы. Безгә дә кайт, безгә дә матур. Казанда да очрашырга насыйп булсын, рәхмәт. Менә чикләрнең ачылганын бик каты түземсезлек белән көтәбез. Амин, күрешергә язсын. Димәк, күрешкәнче. Әйе. Амин. Кайнар сәламнәр. Аларга да сәлам. Син әйткәнең, без яңадан Төркиягә кайтачакбыз дип,
Гөлназапа Әйе, белән без бит сөйләшкән. инде дәверләр буйлап та, җир шары буйлап та күчеп йөрергә дип килештек. Һәм шундый безнең күчешләребезнең киләсесе, чираттагысы ул да булса Төркиягә Карс шәһәренә. Ул шәһәрдә хәзерге көндә яши һәм эшли Чулпан Зариф дигән шагыйрә, галимә. Ул да Рәдиф абыйның укучысы. Ул да әйе, ул да шушы бинада Рәмисләр белән безнең бер чорда аралашкан кеше. Син сизәсең инде масонлык икәнлеген инде монда. Аңлашылды. Түгел. Менә Чулпанның шигырьләре турында миңа Чулпан каян башланды? Казан утлары журналында шул Рәдиф абый аңа кереш сүз язган иде шигырьләренә. Әни өчен әле шигырьгә гел бер төрле генә булырга диеп. Чөнки Чулпан ул вакытта русчада, татарчада яза иде. Ул бик шундый хәтәр эшләпәләрдән йөри иде инде. Һәм үлеп гашык иде көмеш шигъриятенә. Ул мода хәзер кайтып бара бугай шагыйрьләр арасына. Мин бер яшь шагыйрьне беләм шулай эшләпәләрдән. Син мине белмисең, мин дә эшләпәләрдән йөрим заманында. Бөтен нәрсәдә яңадан кайта бит инде. Һәм әйтербез ахырдан әйме кем икән. Һәм Чулпанны менә әйтә башлаган, Чулпан миңа калса ул безнең нәкъ менә шушы көнчыгыш белән көнбатышны, шул көмеш шигъриятләре белән безнең татар классикасын шундый кушкан, укмаштырган бер иҗат кешесе һәм мин Чулпанның гомерлек мәхәббәте кем икәнне дә беләм. Мин дә беләм. Каян? Син әйткәнең, Сәгыйть Рәмифаның гомерлек мәхәббәт. Алай итеп облом ясамыйлар. Һәм миңа Чулпанның бер шигыре бик ошый, ул инде Төркиядә яши башлагачтан. Улы тугачтан язган шигырь иде. Һәм ул шигырьдә шундый юллар бар. Төрек көмеш, төрек татар бер углан дип башлана. Менә бөтенләй яттан хәтерләйм, хәзер анда шундый юллар бар. Сәгыйть Рәминеке кадәр мине бар дип. Һәм ул шул кадәр мине тәэсирләндергән кадерле сүзләр иде Чулпан безнең белән. Элегез тоташыйк Чулпан белән. Көтәбез Чулпан белән. Ул арада менә Зинур Тимергалиев язган Йолдыз синең шигырь китабың каян табып була дигән. Бу шәһәрдә сезнең китапны табып булмый. Миндә табып була. Дөресен генә әйткәндә мин җыйдым инде ул китапны. Һәм бәлки тиздән чыгар. Сюрприз. Һәм Чулпан апа безнең белән. Исәнмесез? Хәерле кичләр. Исәнмесез, хәерле кичләр. Кадерле милләттәшләрем, барыгызга да күп сәламнар белән Төркиядән. Рәхмәт, Чулпан. Инде сине тыңлыйсыбыз килә. Мәҗнүнме син, ялгыз чүлдә ятып калган, эссе кымга күз яшьләрең әллә тамган, күлмәгеңне тишеп үскән чөнки камыш түгел, сине җиргә теккән сагыш. Ә мин, Ләйлә, ак биядә уйга талган. Бүгеннән соң синсез, ә син минсез калган. Күпме гасыр кымнар булып ага сагыш. Чүлдән түгел, синең аша китеп барыш. Мин чакырган зәңгәр кыяларга туңам битмә, никтер менмәдең. Җирдә калдың, ә мин югарыда. Күрешербез микән бер мәлне. Җирдә калдың, синең куллар түгел, кара булып кыша тезләрем. Зәңгәр кыялардан мин барыбер, җиргә карап сөю эзләрмен. Рәхмәт, Чулпан. Синдә кайтып күрешергә насыйп булсын, яңадан шушы бинада, Казаныбызда. Бик сагынабыз сине. Амин, амин. Мин дә бик сагынам барыгызны да. Күрешеп яшәргә насыйп булсын. Һәрберегезгә дә хәерле кичләр булсын, яратулы еллар, шигырьле көннәр булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Зинур Тимергалиев кайсы шәһәрдә дип сораган? Казан шәһәрендә. Әлегә.
Кемне? Синеме, Юк, Чулпаннымы? мин бит шаярткан идем теге синең сүзләреңнән, сезнең шигырьләрне бу шәһәрдә табып булмый дигән сүздән. Ул минем әйткән сүзем иде Луиза белән танышкан вакытта, шуңа. Юк, ну шигырь китаплары инде синең чыккан шул бердән-бер китабыңны турында сүз алып барсак, ул Казанда гына түгел, дөньяда да бардыр дип уйлыйм. Әки булачагы да шулай булсын. Һәм Йылдыз, Мин бер сорау бирәсем килә. кемгә? Чулпан ападан соң, менә Мәҗнүн Ләйлә темасына. Мин дә шул темагарак күчтем. Мәҗнүн һәм Ләйлә, Таһир һәм Зөһрә. Менә минем дәртмән төшәдер инде ул сорау. Янган Ләйлә, янган Мәҗнүн, бер янып ат алдылар. Мин фәкыйрь 1000 кат янып та. Яндыга саналмадым. Ни өчен менә һаман без шул образларга кайтабыз? Сөю шигъриятендә. Миңа калса, ул безнең инде образлар, ул ничек дип әйтәм, сознательный он катламы өлешендә дә түгелдер. Алар безнең киреп урнашканнар һәм без алар белән яшибездер кебек. Сиңа ничек тоела? Миңа тоела, менә хәзер вакыт инде шул язарга анда. Гаташ кебек сидем сине дип. Образларны яңартырга вакыттыр. Ай, бәлки, ләкин аның өчен без бит бик теге чаптырып бармыйбыз бу өлкәдә. Без бик сак киләбез образлар мәсьәләсенә һәм Ләйлә дигәннән. Ләйлә дигәннән. Ну, Ләйләгә җайлы менә Ләйлә Хәбибуллинга. Ул үзе турында да шулай дип язалар. Ләйлә кебек мин. Бу инде теге персональ үзен персонифицировать итеп язу була, әйме? Менә Ләйлә дигәннән мин уйлап утырдым әле Чулпан шигъриятендәге гасыр башыннан килгән менә шушы образ, нигәдер мин Ләйлә Хәбибуллинаны турында уйлаган вакытта һәрвакыт менә шу 20нче йөз башы сылу кызлары образы белән ул миндә тәңгәлек уята. Хаят. Әйе, ничектер менә шундый ассоциатив ряд барлыкка килә миндә. Синдә бармы? Һәм шуңа күрә аңа әгәр дә ул Ләйлә дип тә яза, Хаят дип тә яза. Ләкин ул Карлыгач дип яза. Ләкин ул Карлыгач дип яза. Без аның белән тоташабыз хәзер. Ләйлә әзер диделәр безгә. Таша. Хәерле кич, Ләйлә. Карлыгач. Карлыгачның шигырьләрен укыйсыңмы бүген? Әйе. Син безне ишетәсеңме, Ләйлә? Әйе, сезне ишетәм. Әйе, без синең шигыреңне, шигырьләреңне көтәбез. Төннәреңдә ниләр борчый, ни өркетә йөрәгеңне? Үлмәгеңне син үзеңме, башка берәү тимәлиме? Кем күзләре чагылышын эзлисеңдер көзгеләрдә? Нинди көйләр сузасыңдыр үзәкләрең өзелгәндә? Тәрәзәңә каккан чакта иртә белән салкын яңгыр, бәлки синдә үткәннәрең үкенүләр кабынадыр. Үлмәгеңне һәр иртәдә син үзеңме тимәлисең? Йокламаган күңелеңә юату киләме? Төннәреңдә ниләр борчый, ни өркетә йөрәгеңне? Синең өчен җан атучы бар икәнен белмәдеңме? Рәхмәт, Ләйлә. Карлыгач дисең. Алай да ярыйдыр дип уйлыйм. Рәхмәт, Ләйлә, күрешкәнчегә кадәр. Шагында. Карлыгачка шагында. Шундай. Йөзе шундай карлыгачка канат, кашлары карлыгач канаты кебек. Кара әле. Менә без Ләйлә Мәҗнүн дибез, әйме? Менә шул теге безнең да сорау Зиннур абыдан тан сорау. Яңа образлар булдырсагыз дигәннәр. Миңа калса бүген менә без шигъриятен тыңлаган кызлар, егетләр арасында нәкъ менә яңа образларда яңгырап тора. Без нәкъ шундый шагыйрь белән элемтәгә керергә.
егетләрне дә күрәсе килеп зарыккан идек. Һәм менә шул Без- образларны яңаша иттереп уйнатуны бик яраткан, сүз уйнатырга яраткан шагыйребез белән без хәзер элемтәгә чыгарга җыенабыз, Мәскәүгә таба юнәлде безнең карашларыбыз. Әйе, һәм менә без бер сөйләшүдә син әйткән идең, бездә чиста менә хәзерге чор язучыларында инде чиста лирика югалып бара, төрле катламнары тормышның бер шигырьгә кушыла, бутап бетерәсез динең син. Бу әйе, моны без бер өлкән шагыйребез белән сөйләшкән вакытта, өлкән буын шагыйре белән ул аны ярым уйнап, ярым шаяртып әйтте инде. Менә сез бүгенге заман шагыйрьләре иҗтимагый лирика белән, мәхәббәт лирикасынан да патриотик, пафослы шигырьләр белән, шундый лирик пафослы шигырьләрне бергә укмаштырып бутап бетерәсез диеп. Шул турыда әйткәнме? Әйе, миңа мин ул вакытта җавап биргән идем. Тормышта без бит, менә безнең монысы иҗтимагый тормышыбыз, монысы мәхәббәт өлкәсе, монысы ничек дип туган томачалар дип, һәрберсен аерым киштәләргә салып куймыйбыз. Хисемне монда куеп торып килгәндә барып кайтыйм әле дип тизген. Монысын алып торыйм, монысын куеп торыйм әле дип ялай яшәмибез, шуңа күрә һәм аннары ул безнең бүгенге ничектер аңыбызның, менталитетыбызның да үзгәреше белән бәйледер дип уйлыйм. Без бит хәзер бик шундый, ничек дип әйтим инде, информатив яктан бик күп безгә һөҗүмнәр читтән, мәгълүмати һөҗүмнәр һәм безгә барысын бергә тыгызлап бер шигырьгә укмаштыру, бәлки ул чор белән бәйле дә килә торган күренештер дип уйлыйм. Һәм бу күренешнең иң ачык мисалына без хәзер шалтыратабыз. Ул Илнар Байназаров. Илнар Мәскәүдә Известия газетасының хезмәткәре, төрле илләргә йөрүе очып булган вакытта хәзер йөрми инде, өйдә генә утыра. Илнар, сәлам. Сәлам. Менә бит кемдә гитара? Лилия Гыйбадуллин сораганы гитара кая дипче. Синдә икән ул гитара. Ул гитара ничек иттереп шикләрне үтеп йөрисең? Шулай. Бездә шулай. Әйдә. Миңа кадәр булган шагыйрьләр гел музыка кулландылар, шуңа күрә мин дә кулланырга булдым. Мин шигырь укыйм. Юлыңа уралыйм. Нәселсез кем булып, календарь калдыгы, бер аксак көчөктәй чорналым кышыңа. Айрым затларга күнеккән урамнар, бу ике узганда фонарьлар утыннан гасырны гаепләп пошыннар. Каршыңа китерәм кичләреннән чәнчүле алысын. Күңелле пабларның күк томан төтенен, ишеттеңме кичә вак яңгыр түбәдән джаз сыкты. Иркәләп араган җир тәннән, сизмәдем ахырсы. Сез торган кыйтгада яңгырлар башкача йөренә күк каша. Тигезлек билгесен бетерәм дәфтәрдән, һәм яңа бер бульвар алтанга ябыша. Һәм яңа язмышның күлмәген киямын, килешә шунлыктан хуш, goodbye узганга. Ярату кырында мин белгән иң соңгы. Узганнак таҗларын пешерде. Гөлзанга. Ничектер шулай. Рәхмәт, Илнар, сагынган идек гитараңны да, үзеңне дә. Кара әле. Син зарыкканда, Казанны сагынган вакытта нәрсә эшлисең? Мин Мәскәүдәге бер эшлегә барам да, эш пешмән калам һәм. Тагын бер сорау. Син шагыйрь кеше аш булырга тиеш дигән гыйбарәгә ничек карыйсың? Турыдан туры килеп чыктык шул сорау. Минемчә, юк, шагыйрь бер качан да аш булырга тиеш түгел, чөнки ул аш булгач, ул шагыйрь турында уйламый, ул ашау, ризык турында уйлый. Шуңа күрә мин гел аш булмаска тырышам.
Илнар безгә үз заманында Ялкын редакциясына килеп, моны көн сайын диярлек исбатлап тора. Тагын берне укыйсыңмы? Юктыр инде. Ярар. Ярдыр инде сезгә. Ярар, укыма. Уялып кына. Ярар, Казанда күрешкәнче, Илнар. Пока. Сау бул. Менә ашау турында уйлый башладым. Уйлыйсыңмы? Хәзер инде без актерлар белән күш ясарга. Безнең актерлар шигырь генә укып калмадылар. Алар үз изоляциядә клиплар да төшерделәр. Һәм без шундый чираттагы бер клипны караячакбыз. Һәм әйтергә кирәк, Тинчурин театры гомумән менә бу үз изоляциядә вакытта бердә театрда да, өйдә генә дә утырмый. Алар гел нәрсәдер төшерәләр, гел каядыр йөриләр. Һәм менә шундый йөрешләренең берсе. Бу шиклерәк сүз булды инде. Юк, алар бүтән кагыйдәләрне, бүтән Кагыйдә белән генә йөриләр. Һәм без безнең дә маскаларыбыз үзебез белән. Карыйбыз Зөлфәтнең видеосын. Тәңредән килгән миңа бер иң кадерле зур бүләк. Ул бүләк җир, күк, кояштан, язгы гөлдән изгерәк. Моңлы чакта ул миңа бүген бер елмая да, минем күкрәктәге агыр сулышларым җиңеләя. Күздәге диңгез ташып чыкса, шылатса йөзләрем, ул фәрештәмнең кулы сөртә йөзем һәм күзләрем. Яргаланса күкрәгем, бәгърем теләнсә вак булып, әллә кайдан ул килә миңа дару тиряк булып. Ул минем юлдашым, минем сердәшем, кадерле дустым ул. Ул минем дөньям, кояшым, йолдызым. Кем соң ул? Әллә алтынмы? Түгел. Җәүһәр? Түгел. Соң ни алай? Улмы? Ул татлы хыял. Шул бит минем күгемдә. Ой. Шәһәрдә йөреп кайткан кебек булды. Рәхәт булды. Һәм менә Гөлназлар турында сөйләдек бит, әйме? Гөлназлар күп диеп. Һәм менә Закиров фамилиясының да үзенә бер магиясы бар дияр идем мин. Чөнки безнең белән Закировлар күп. Һәм Закировлар да Ансаң башлай инде Закировлар күбәяргә мөмкин. Гөлназлар күбәюе белән алар тәңгәләй берләр түгел. Мин әле менә уйлыйм, безнең үзебезнең хәзер генә аңладык, менә Закировны без тыңладык һәм безнең элемтәгә чыгасы Гүзәл Закирова. Иҗатчыбыз да ул. Ләкин ул Гүзәлә дип яза. Ярар инде. Аның тәхәллүсе Гүзәлә. Нәрсә миңа кызык Гүзәлдә, Гүзәлнең шигъриятендә. Аның уйлыйсың, укыйсың шигырен, уйлыйсың, менә бу мәхәббәт шигыре инде. Кемгә багышланы микән дип уйлый башлыйсың. Син шулай укыйсың ни шигырьләрне? Әйе. Кемгә багышлады? Мин бит турыдан-туры кабул итәм, аңлаттым бит инде. Турыдан-туры миңа менә язылган икән, димәк шулай булган. Чынлап та. Һәм әле ул үткәндә булган, кемгә багышлаган булды икән? Әйе. Һәм ул Аллага багышланган шигырь булып чыга. Син моны үзең фаразлыйсыңмы? Юк, сорыйм Гүзәлдән. Ул әйтә Аллага Гүзәл әйтә, кем Аллага иде бит ул ди. Соң ул бик табигый, без юкка гына менә әле 20 йөз белән дә аның бәйләнеше шул кадәр тыгыз булып чыкты бит инде. Ул бит әлеге дә баягы шул Крамилер шырына кайтабыз була. Мин дисәм Алла мин диеп. Мин аны әллә кая кайтарган идем, теге неосуфизм дип. Ул шырларга. Неосуфизм татар әдәбиятында. Суфизм миңа калса ул беркайчан да тукталып тормагандыр бездә. Әгәр дә теге гасырлар аша түгел әле менә 100 аша гына кайтып карасаң. Кем әйтте?
Хатын-кыз язганда иратка карый, ират язганда Аллаһ Тәгаләгә карый. Аны иратлар әйтә, Йолдыз. Әйеме? Әйе. Шуңа күрә без Гүзәл язганда Аллаһ Тәгаләгә карый. Һәм гомумән миңа калса, барыбер шагыйрь язганда ул каядыр тоташа инде. Миңа калса, гомумән, ул җинескә бәйле түгел һәм һәр кеше иҗатта нәрсә генә эшләсә дә, ул аны барыбер галәм белән, Аллаһ белән тоташлыкта эшли. Миңа менә бик ошый бер фраза менә хәзер генә башыма килеп төште. Режиссер Резда Гарипованың бик яратам, ул гел кабатларга ярата торган шундый гыйбарәсе бар. Син моны кешеләр белән минем арада булган хәл дип, вакыйга дип уйлыйсың, асылда ул һәр вакытта да Аллаһ Тәгалә белән булган вакыйга була дип. Әйдә тоташык гүзәл белән. Гүзәлә белән тоташабыз. Сәлам. Сәлам. Бигрәк кичкенә инде. Без монда бераз гына син турында сөйләдек. Фәлсәфә саттык. Хәзер син укый аласың. Һәм син укыган шигырьнең кемгә икәнлеген инде бөтен кеше белә. Аллаһ Тәгаләгә. Яхшы. Ренушым игез дулкын. Илаһ белән тигез булдың тәү күргәннән. Карашыңнан белдерәмә яшәү сутым. Урман тулы күзләремнән диңгез суы тама күккә. Жан асраган тән яныңнан берни булмагандай үтмә. Корбан иттек бер мизгелең. Анда басу кырлар ятим, ятим урман мин аларга синең барлыгыңны әйттем. Һәм киләдем сүрәтеңне. Алар шундый мохтаҗ сиңа. Бир кулыңны тамырларда аккан тылсымыңны сына, син аларны терелтә күр, җаннан чыккан тының белән. Онытмаслар һәм дугадан калдырмаслар сине. Беләм. Анык тоям. Саугыр һәм иркен сулап куяр тугай. Мәңге яшәр. Әмма үзем исән кала алмам бугай. Рәхмәт. Рәхмәт, гүзәл. Сен сау. Күрешкәнче. Яңадан күрешкәнче. Һәм минем әле тагын әйтәсем килә. Гүзәл безнең татар китабы йортында тагын бер шагыйрә Миләүшә Гафурова белән берлектә алар безнең берәү икәү дигән подкастлар алып баралар. Алар яңа чыккан әдәби әсәрләр белән безне таныштырып баралар. Алга таба да инде менә үз изоляциядан чыккач бергәләп эшләргә насыйп булсын, Гүзәл. Ялкынга сәлам. Сау бул. Нә шундый? Безнең Лилия Гыйбадуллина язган. Шагыйрь шигырен кемгә багышлаганын үзе дә белмәскә мөмкин ул дигән. Хак әйткән. Килешәсең шул? Мин Лилия белән килешәм. Мин килешмим. Нишлә? Лилия белән. Ничек инде син барыбер беләсең. Багышлау түгел, ә менә ул багышламаска мөмкин, ләкин кем белән бәйле икән бу шигырь, ул барыбер кем беләндер бәйле була кебек миңа. Миңа калса, ул аң белән ничектер ваемланып бетмәскә дә мөмкин язылган вакытта. Синең алай булмыймы? Син һәр вакытта да аң катламыңны. Миңа калса, ул уйлап чыгарылган һәм Син инде монда хатын-кызларча нәрсә диләр әле сүзе бар аның. Карау сүзне сүзе дә юк хәтта. Ничек икәнлеген оныттым. Ягъни син моны бераз гына шаяру түгел. Сүзен таба алмыйм инде менә хәзер. Юк, уйлап чыгарылгач, ул бит инде дөрес түгел әйбер кебек шикелле, ягъни уйлап чыгарылган, ягъни чын булмаган. Әллә нәрсә сөйләп тордым. Ягъни, мин ышанычым кими башлый андыйдан. Мин таптым теге сүзне. Син моны русчайда миндә женское кокетство дип уйлыйсыңмы? Әйе, кокетство дип уйлыйм. Драматизация событий. Урысчага күчсәк. Әйдә күчми торыйк.
Гүзәлгә сәлам әйтәләр, гүзәлне яратып карыйбыз, лимон тапшыруында да диләр. Чөнки гүзәл әле тагын ялкын өчен лимон дигән подкаст алып бара, бик матур подкаст. Һәм киләсе шагыйрь турында сөйләү өчен сүзне минем сиңа бирәсем килә, чөнки ул исем инде берничә тапкыр кабатланды шушы бина белән бәйле рәвештә. Без инде аны менә хәзер хәтта шулай итеп күз йөртәбез әйме. Дөресен әйткән вакытта менә безнең белән элемтәгә чыгачак хәзер озакламый Рәмис Әймәт һәм Рәмиснең язмышы шундый кызык, аның музейлар белән бәйле булды. Аның гел ниндидер тарихи биналар һәм менә шундый музейлар белән бәйле булды. Ул менә Шәриф Камал музееның директоры булып эшләде, аннары Тукай музееның директоры булып. Мин аны Тукай музеенда эшләгән вакытта көлә идем. Монда безнең мәйдан ул кадәр киң түгел, Тукай музеенда киңрәк. Шундый фильм бар, Бельфегор призрак Лувра дигән. Һәм анда шундый призрак инде ул шундый шуып кына йөри, ул шундый матур шуа, менә матур итеп шуып кына йөри. Мин Рәмисне гел шул призрак Лувра белән чагыштыра идем. Рәмиснең дә шундый теге сиздерми генә шундый сак кына иттереп йөрү. Әдресен әйткән вакытта, Йолдыз, мин 15 яшемдә шигырьләрен укып һәм фотосын күреп, Мәдәни җомга газетасында ялгышмасам шундый якасын күтәреп торган, плащ якасын күтәргән фотографиясе. Мин башымны югалтып гашык булдым. Аннары башымны табып алдым, билгеле, әмма яратудан туктамадым Рәмисне. Һәм без каршылабыз Рәмис Әймәтне эфирда. Һәм Рәмис ул шул кадәр менә ул вакытта ирекле, шундый бик теге сәмави, шундый күкләр белән тоташтыра торган шигърият иде һәм хәзер дә аның шигърияте бик кадерле безгә. Гысьянчыл мәхәббәт лирикасы. Романтик, фәлсәфи. Сәлам, Рәмис. Сәлам. Хәерле кичләр, хәерле кичләр. Менә шундый катлаулы көннәрдә мәхәббәт дулкыннарында тибрәткәнегез өчен, яшьлеккә алып кайтканыгыз өчен сезгә рәхмәтләремне белдерәсем килә. Һәм мине шулай җылы хатирәләр белән искә алганыгыз өчен мин сезнең арагызда үземне һәр вакытта да шулай яшь хис итәм. Рәхмәт. Инде тыңлыйк син, Рәмис. Айырды ла тылымыңдай сукмак, араларга ятты йылан сымак. Бер кемдә юк, шымлы шәүләмени, язмыш атлый, язмыш бара сынап. Бер кемдә юк, миңа юлдаш булып, тезләремә сырыла сырганаклар. Минем кебек барыр юлын эзләп, бергәләнеп ага йырганаклар. Ага уйлар, истәлекләр ага, йыра-йыра хәтер буразнасын. Җир әйләнә, галәм тәлинкәсе, яза безнең сөю ел язмасын. Җир әйләнә, безнең сөюләр дә, бер әйләнеп кайтыр бит әле. Без генәме, әллә дөньяның да мәхәббәтен җуйган бер мәле. Һәм тагын бер шигырь яратканга. Кояштан да яктыра һәм саф садә булыр ул көн. Оялыплар гына безгә кулларын сузар ак төн. Айның көмеш нурын чиртеп, моңлы көй уйнар җилләр. Тирбәлеп моң бишегендә, күкләргә ашар җирләр. Әйләнеп кайтыр язлар да, карамый кыш көзләргә. Мәңгелек язны күрерсең, багып минем күзләргә. Укырсың син күзләремнән бар җиһан балкышларын. Бер катлы гынахларымны, үкенеч ялгышларын. Җырын сузар гөрләвекләр, якыннан, ерактан да. Мин сине яратканга бу, син мине яратканга. Хәбәр йөрер бөтен дөнья, безнең сөюне ятлар. Ул таңда бит сириннәр дә,
Биш таҗлы чәчәк атар, ак болыт аппак биләүдә, тирбәлеп япа-ялгыз, меңдә бер кичәне сөйләр, сүнгәнче соңгы йолдыз, дерләр сөю инде тамам сүрелде дигән җанда. Син мине яратканга бу, мин сине яратканга. Рәхмәт, Рәмис. Рәмис әле ул бик күп шундый җырларның авторы да һәм аның җырлары да шул кадәр үзенчәлекле, фәлсәфи, шундый матур лирика белән сугарылган һәм бик затлы. Бик нечкә. Үзем кебек. Үзе кебек. Якынлашып килүче шигърият көннәре белән Рәмис абый. Җәмәгать менә иртәгә бит Тукай туган көн. Безнең Язучылар берлегенең социаль челтәрләрендә, Facebook'та, Instagram'da, ВКонтактеда сәгать 12-дә без менә нәкъ елдагыча шигырь бәйрәмен башлап җибәрәбез. Менә бу көннәрдә мин безнең шагыйрьләребездән видео язмалар туплап утырдым. 60-ка якын видео язма җыелды. Әле шигырь бәйрәмендә шул күләмдәге шуның кадәр шагыйрьнең катнашканы юк иде. Шуңа күрә иртәгә барыгызны да безнең социаль челтәрләргә чакырам һәм барыгызны да шигърият бәйрәме белән котлыйм. Иртәгә без табигый рәвештә шунда тагын бер кат күрешәбез. Рәхмәт, Рәмис. Бәйрәм белән. Сезгә бик зур рәхмәт сезгә. Рәмиснең менә неосуфизм дигәнгә бәйле рәвештә Рәмиснең минем хәтеремдә һәрвакыт шундай иң зур тетрәндергән бер иң зур дип инде башкалар да бик тетрәндерә иде. Бик тетрәнгән иде мин аның шундый шигъри юлыннан. Дөрес хәтерләсәм, мин галәмнең бугай иренендә бергә тинәлгән бер дога дигән. Хәтерлим мин. Бик яратам шул юлларны, гел искә төшерәм һәм кабатлап йөрим. Һәм безнең белән минем бер теманы кузгатасы килә. Белмим инде ни дәрәҗәдә ул теге әдәбият турында сөйләшә торган темадыр. Менә яшәшертәргә туры килә инде. Хатынга шигырь язалармы ни диләр бит инде. Ну, егетләрдән дә олылар да әйтәләр. Мин аңламый идем ул әйберне. Ничек инде, ну, теге шигырь аерым, тормыш, күңел тормышы, шәхси тормыш аерым, ниндидер шигърият дәрәҗәсенә менеп җитмичә, ниндидер быт темасында кала торган әйбер кебек яңгырый сыман иде. Ләкин бу әйбер беләсезме кайчан миндә бетте һәм мин аңладым ни өчен шулай икән. Эльвира Хадиева бер шигырь язды. Мин сиңа шигырь багышламам бер кайчан дигән. Һәм шулай берне мин аңладым. Ул шәхси тормыш шул кадәр менә шундый очрашу булгач, шул кадәр шәхси була икән. Аны беркемгә дә күрсәтәсе килми, хәтта әйтеп тә күрсәтәсе килми икән. Һәм аның зарурияты да калмый. Һәм шигъриятта шагылдырмау инде исемен дә әйтә алмаганда, шигырь язу аның турында ул урынсыз кебек. Менә шундый әйберне аңладым мин Эльвира Хадиева шигыреннән. Менә бит. Һәм күтәрде. Хаташ әйтер, менә бит ди. Һәм минем өчен күтәрелде теге ул менә ул сорауга җавап табылды. Ул сорауга җавап табылды. Менә Эльвираны гадәттә без Эльвира ул бит шундый ничек дип әйтим, менә русча сүзе бар аны воздушный дигән, әйме? Ул бит шундый нур көлтәсе кебек һәм яшь кына без аны кабул итәбез шундый җиңел иттереп, шундый эчеп китәр төсле итеп. Мин Эльвираны ничә менә белгән еллар арасында мин аны әле бөтенләй кичкенә генә шундый бер кыз вакытында мәктәптә укыган, мәктәпне бетереп укырга кергән университетка вакытыннан беләм. Әлеге дә баягы шул Рәдиф абыйның бүлмәсендә, редакциядә ул әйтә, шундый бер шагыйрә кыз килә ди, шундый хыялый ди. Менә һәм инде кара нинди китаплар эшләгән. Эльвира ул вакытта шундый менә шулай итеп
Бөкләп кәгазьләрдән һәм анда төрле фэнтези жанрында ясалган рәсемнәрне куеп, безнең шигырьләрен урнаштырып, шундый тегеп ясаган кичкенә генә китапчыклар ясый иде. Әйе, һәм ул аларны Рәдиф абыйга алып килгән булган. Һәм ул китапларны Рәдиф абый миңа биреп җибәрде. Менә шул вакыттан Рәдиф абый шундый хыялый дигән Эльвираны мин ничә еллар беләм һәм беләм аның бик тормышта шундый төпле икәнлеген һәм бик менә без сөйләшкән быт темасын алсак инде, менә ул тормышның һәм көнкүрешендә һәм хыялый халәтендә үзендә берләштерә ала торган итеп, без аның белән Элемтәгә чыкканчы безне Зиннур Тимергалиев тынычландыра, язалар ди. Язалар билгеле, ничек инде тормыш иптәшенә язмыйсың ди. Димәк, бу сүздә теге сүз ул теге абсолют күпчелеккә карамый. Йылдыз, синең командаңда тагын берәү артты. Әйе, рәхмәт. Хади, сәлам. Сәлам, Хади. Сәмсез дуслар. Син Балташтанмы, Төркиядәнме? Юк, мин Казанда. Менә бит. Ни хәлсез? Без әйбәт. Син ни хәл, сез ни хәл? Аллага шөкер, мин бик шат сезне булай күрүемә. Без инде монда фәлсәфә саттык. Синең турыда хәзер шигыреңне тыңлыйбыз. Мин бүген иске 2010 елдагы шигырьне укып китәргә теләгәнмен сезгә. Атала бу көн дип. Никтер бүгенгә бик туры килә кебек. Бу көн. Бүген күкләр гел синеке генә. Һәрбер нуры, һәр балкышы ымнар. Язмышларны үзгәртергә теләп, бүтән Тәңре әнкәй җырын тыңлар. Шул мәл тузгыр хыял дәфтәрләре. 1000 гасырлык тузан коеп ушка, һәр юлында өмет күләгәсе инде күптән кытыпларга ачкан. Җилкәннәргә терәк булып үсәр, җилләр йоклый кебек ике җиңдә. Бүген күкләр гел синеке генә. Гел синеке генә димәк, миндә. Ай. Шундый нечкә лирик дулкын. Сез укыган сайын әллә нәрсә менә шунда күзгә. Без әллә каян әллә нәрсә менә. Әллә каян әллә нәрсә. Син берне генә укырга булдыңмы ни? Икене рөхсәт итсәгез. Без итәбез. Рәхмәт. Миннән соңгы шәһәрдә дип атала бу шигырь. Хәзер бар да синең карамакта. Кич җиттеме? Фонарьларны уят. Җилне тынычландыр, айын кабыз. Төнге күкне сары төскә буяп. Урам чатларында уяу торган кара моңсулыкны бераз бастыр. Мәңгелекнең яшел итәгенә яңа кыш типшә. Яңа гасыр. Кайчыр барча ялгыз-ялгызларны, ялгыш хаталарны ыеп яндыр. Бия җирдә һәркем бик бәхетле. Уя үзгәрешләр. Моңсу яңгыр араласын кайнар тәрәзләрне. Ялгызларның шәүләсен үк юсын. Бар да матур кебек. Тик соң чиктә хыянәтче җаның шашыр. Юк, син. Рәхмәт. Зур рәхмәт, Эльвира. Эльвира әле ул мин әйтеп үтәсем килә. Менә син ничәнчедер елгы шигырьне укыйм дип укыйсың. Синең кайчандыр яздырган җырларың һәм видео тасмаларың минем күңелем тулды. Елама гына. Алар безнең хәзердә һәр мизгелне бизи. Сиңа Рәфидә сәлам әйтә, сине кочаклыйсы килә, син шундый йомшак дип язган. Эльвира апа шундый йомшак. Гел йомшак булмый ул. Рәхмәт бик зур. Күрешкәнче кадәр. Үптем. Бездә. Апа, мин үземне булай нишкә дип уйламыйдым. Без хәзер минем яраткан шагыйрьгә шалтыратабыз. Так, кайсысына? Син аны берәү генә димәкче буласыңмы?
Ну, мин аны Юк, айырып, син аны алай дип әйтмә. Дөрес түгел булай иттереп формулировка бирү. Син минем адаш шагыйрем дип әйтә. Yok, ул минем өчен яза ул шагыйрь, шуңа күрә, ну, ул миңа айырым бер мөнәсәбәтем бар Син минем. монда легион җыясың. Yok, ул бары минем өчен генә яза, шуңа күрә. Сезгә аның кагылышы юк. Шулаймы? Тыңлап тормаса булды. Без шалтыратсак хәер минем адашка. Ну, алмаска мөмкин трубкасын, гадәттә алмый. Бик шундый сәйер. Сәер түгел ул. Нинди? Бик нормальный. Әйдә. Әйе, сәлам. Әйе. Җил көньяктан. Кара кушкыл. Җил көньяктан эссе тынлы. Кагыла да ыслап шатный кәстәнәләр тандырларда. Җил тынында тоташ үч кыл. Офык кылы, диңгез кылы. Яр кылында ыслап шатный кәстәнәләр таңнан таңга. Җил көйне куе кызыл ут йөрәкле самрух кышы түбән төшә. Ыслап шатный кәстәнәләр көя бирә. Җил көйрәтә кояш кузын. Чәчләренә җил ялышып күрешәләр. Таңга кадәр ярга ауган көймәләрдә сак гашыклар. Менә хәтерлисеңме, без синең белән укыган идек Билли Миллиган турындагы китап. Әйе. Нигәдер миндә шуның белән ассоциатив рәт барлыкка килде, син адаш дип сөйләшкәч, Йолдыз. Менә син әйтәсең, ул минем өчен генә яза. Әйе, минем өчен яза. Аны минем кадәр барыбер, мин аңлаган кадәр. Менә син ничек уйлыйсың, шагыйрь өчен мин сиңа ике сорау бирергә телим. Аның беренчесе, ни дәрәҗәдә менә ул адаш белән синең тормыштагы Йолдыз һәм менә шигырь укыган әлеге Йолдыз Миңнуллина ни дәрәҗәдә алар тәңгәл бер-берсе белән керешеп китәләр? Миңа калса, ул шигырьне язганы белән ул шигырьне укыганы арасында аерма бардыр, дип уйлыйм мин. Чөнки ул бер халәттә яза, икенче халәттә, ну, ул барыбер теге халәтне кайтарырга кирәк бит инде укыган вакытта. Керергә аңа. Һәм ул барыбер тулысынча теге халәт булып кайтмыйдыр дип тоела миңа. Һәм миңа шулай тоела, һәр шагыйрь барыбер, һәр шагыйрь генә дә түгел, язучы, гомумән беренче чиратта үзе өчен язадыр. Ул башка җирдә эзләп табып таба алмаганны үзе өчен яза. Шуңа күрә ул, ну, язучы минем өчен ул беренче чиратта бик таләпчән укучы. Бүген мин иртә белән генә телевизордан кинәт кенә көтмәгәндә заманында бик яраткан бер клипын куйдылар Дженнифер Лопесның. Һәм ул атала иде «Девушка из кварталов», «Девушка из района» дигән. Һәм шунда бераз гына кыскача интервьюсыннан өзек бирделәр. Һәм Дженнифер Лопес әйтә, менә минде шул вакыт кыздан бер нәрсә белән дә аерылмыйм һәм мин нинди генә уңышларга ирешсәм, кем генә булсам да, барыбер үзем өчен, үземнең кем икәнлегемне чынлап асылдан беләм. Үзем өчен мин төп тәнкыйтьче булып калам. Шуңа күрә беркем дә мине үземнән яхшырак белмәгәнгә күрә, мин бары тик үземнең тәнкыйтемә генә нигезләнәм. Әлбәттә, адекватлык саклаган хәлдә. Синең өчен ансы бик мөһим һәм синең өчен төп тәнкыйтьче кем? Ну, мин әйтәлмим, менә, ну, әлбәттә мин үзем иң кырыс тәнкыйтьчедер дип уйлыйм мин үзем өчен. Ләкин минем өчен тагын тәнкыйтьчеләр бар. Менә син бит әйттең, анда остаз булырга мөмкин, менә кеше остаз һәм китап остаз, бит. Ниндидер инде без аралаша алмый торган кешеләр остаз. Менә, ну, минем өчен тәнкыйть тә ул шулай, менә Лорка нәрсә тияр иде дигән уй беренчедән кергән икән. Икенчедән бар кешеләр кем артыннан тартыласың, менә иҗатта ул эзләгән әйберләр сиңа да кызык булырга мөмкин. Һәм аларның фикере дә синең өчен ул мөһим була инде гадәттә.
Ул очракта. Әйе. Тәңгәлек булган очрак. Ул тәңгәл булмаска мөмкин, ләкин сиңа ул барыбер ниндидер йогынты ясый. Ягъни син беләсең, менә бу кеше мине бер башка үстерә ала, ике башка, Әйе. өч башка шул очракта. Ул тәнкыйть синең өчен, тәнкыйть чынлап. Һәм Без кайтабыз хәзер 20-нче йөз башына. Һәм Бер кеше юк. Тышта тыптан. Тик караңгы төн генә. Шул караңгылык эчендә ул да һәм тик мин генә. Сөйләшәм мин ак кулын кулга тотып әкрен генә. Әйтәмен шын мәхәббәт сүзләрен яшерен генә. Ай вә йолдызларны каплап, пәрдә япкан көзге төн. Әмма һичбер каплый алмый сөйгәнемнең ак битен. Шунда мин авызын үбеп бу калбемә шәм яндырам. Ушбу шәмнең яктысы берлән үзем дә яктырам. Ямлы төн бу, серле төн бу. Монда җәннәт, монда хур. Ул минем алдымда торса, төннәрем айсыз матур. Тинчурин театрына барып килгән шикелле булды. Гримеркаларда йөреп кайткан кебек. Рәфидә язган Йолдыз апай шигырь сезнең өчен нинди төс белән туры килә, ассоциация? Миңа калса һәр шигырьнең үз төсе була. Кайсыдыр ул сары җылы булырга мөмкин, кайсыдыр шәмәхә булырга мөмкин. Фәлсәфи шигырь мәсәлән минем өчен шәмәхә төстә. Һәм менә киләсе үзенең шагыйрьнең Гөлназ ул, Гөлназ Газизова булачак. Аның шигырьләре минем өчен мәсәлән зәңгәр. Шулаймы? Зәңгәр төстә синең өчен аның шигырьләре. Иркен, зәңгәр, ниндидер шундый салкынчалык та бар анда, рәхәт, киңлек, шундый. Мин Гөлназны менә искә төшереп үтәсем килә, төсләргә кайткач хатирәләр кузгалды. Мин аны беләм, әле кичкенә дип инде 9-нчы сыйныфта укыдым икән, мәктәп баласы иде. Без шундый Әлмәттә үткән бер бәйгегә, шигырь бәйгесенә бардык һәм шунда утырган зал тулы бит инде шигырь яза торган кызлар, малайлар һәм шунда залда утырып тора бер кыз. Ул менә шундый җирән чәчләрен толымлап үргән, һәм аның шундый фарфор кебек аппак йөзе һәм менә шундый зур күзләре карап тора. Һәм шундый мөлдерәп торган күзләр ул. Мин анда ул вакытта ничектер ул күзләрдә әйтәм, кара күпме гам бар бу күзләрдә диеп, ул аның тормышындагы шактый катлаулы вакыт белән бәйле иде һәм аның ул чордагы шигырьләре дә бик үзәкне өзә торган. Гөлназ ул, ләкин Гөлназ тормышта караган вакытта менә Гөлназ ул шул кадәр чәчрәп тора. Һәм менә ул вакыттагы Гөлназ белән хәзерге Гөлназга кадәр мин аны белгән вакыт арасында ул менә шул теге бар бит Шректа пси мөлдери торган. Менә шундый мөлдерәмә Гөлназ булып та ассоциация уята, ул һәм чәчрәп торган Гөлназ булып та кушылык. Дөнья безне үзгәртте. Һәм хәзер без караячакбыз дөнья ничек үзгәрткән шагыйрь Гөлназны. Кушылабыз Гөлназ белән. Гөлназ дигән. Менә ул. Басам. Сәлам, брат. Сәлам. Әйтәм бит. Көлеп утырма, шигырь укы. Мөлдерәп. Мөлдерәп укыргамы? Әйе. Әке-бәке. 3-4. Я башладык. Уен гади, уен, чын барлык. Икебезнең берсе туктыйк дисә хәбәр бирә. Җитәр, арыдык. Уен тәмам, уенчылар азат.
Жан бушлыгын тутырыр бүтәннәр. Әке-бәке, тик юк. Дәвам итә. Бармы икән монда җиңгәннәр? Ә мин уйныйм, кичекмәстән уйныйм. Тик тәртибен бераз үзгәртик. Уен бары тоташ син белгәнчә. Бер өстәмә, килим, бүлмә тик. Әйдә уйнап кына бәйрәм ясыйк. Имештер мин кәләш, син кияү. Йөрегенә әйдә бер йорт салыйк һәм эт алыйк. Усал булсын дәү. Әйдә уйнап кына да бийсик. Үчтекиләп багыйк. Көн узын. Йөрегенә эшкә бармый калыйк һәм онытып торыйк дөньясын. Әйдә уйнап кына картайылсын, бер таякка икәү таяныр. Күргән белгәннәргә гаҗәп булса, без әйтербез юри. Уйнап тик. Ә башкача миңа кирәк түгел. Бүтәненә әйдә вакланмыйк, бердән-берләр илһам, мәхәббәтләр һәм тереләй ялгыз бакыйлык. Әке-бәке, 3-4. Тәртип шундый. Уйныйсыңмы? Нинди күңелле. Әке-бәке. Уен гомерлек. Әйдә ялгыш кына эшкә бармый калыйк, безнең үз изоляция. Юрап китәрме? Бик туры килгән. Юрап китәргә. Чамалап сөйләсин шигырьдә. Рәхмәт, Гөлназ. Күрешкәнче, яме? Тиздән күрешкәнче. Тиздән. Менә шулай. Менә шулай. Әке-бәке. Миңа калса, менә була шундый шагыйрьләр. Һәм гомумән менә син ничек карыйсың улай бергә? Синдә булдымы, юкмы? Син шигърияткә киләсең, син белмисең кем син. Ну, син беләсең инде эштән кем икәнлегеңне. Ләкин шигърияттә кем икәнеңне белмисең. Һәм син киләсең төрле шигъриятең белән. Ул бик төрле булырга мөмкин. Анда, ну, әйтик, жанр ягыннан да, форма ягыннан да. Эзләнү чоры була. Һәм бер моментта синең ниндидер ягыңны күтәреп алалар. Әйтик, анда, белмим, о мәхәббәт шигырьләрең шундый. Менә мин мөхөр сугып куялар дидем бит инде шуны. Һәм менә улай бер буламы, юкмы, ничектер шуңа ияреп яза башлыйсың шикелле. Менә син әйтәм, менә син мәхәббәт шагыйре. Һәм син уйлыйсың, юк, мин гражданлыкны язмыйм, трибуна бер язмыйм, мин мәхәббәт шагыйре, мине шулай кабул итәләр. Менә шундай бер булдымы синдә? Минем өчен менә булды, мин Казанга килгәчтән, мин язмый башладым бер ара, шундай ничектер яңа шартлар, анда төрле нәйләр факторлар булганда, мин гомумән гел язып тора торган кеше булгачтан, миңа ул бик гаҗәп булды. Һәм мин аны аннан соң гына, озак торганнан соң гына уйымладым. Ул нәкъ менә сиңа ниндидер кредо, ышаныч кредосы бирәләр, әйме? Ничектер ул кредит кебек бирелә сиңа, һәм син аның белән нәрсә эшләргә белмисең алга табан. Миңа калса, менә син әйттең, мәхәббәт аша үткәннән соң шагыйрьлеккә сынау, имтихан үтәсең дип. Миңа калса, имтиханны менә мин үзем шәхсән үткән дип исәпләдем. Менә сиңа булган менә шул өметләрне, сиңа булган ышанычка җавап бирәме, юкмы дип дигән эшке куркуны җиңә алган вакытта, һәм син ул куркуны җиңгәннән соң төрле этаплар үтәсең, ләкин әкренләп шул кадәр дәрәҗәдә үзең һәм күгең белән җавап тотарга һәм бәйләнеш тотарга ияләшәсең, һәм шул бик зур сынау дип уйлыйм. Сынаудыр, чынлап та. Һәм шуны үтә алган кеше, ул аннан соң үзе белән бик гармонияга һәм тормыш белән бик гармонияга килә аладыр дип уйлыйм. Безгә Анталиядән сәлам әйттеләр, 2 тапкыр. 2 кешеме соң, бер кеше 2 тапкыр әйтте? Белмим. Һәм безгә әйтәләр: "Добрый вечер, слушаю, даже если ничего не понимаю, такая приятная татарская речь". Бу Казаннанмы? Белмим, бу Матиас Фарерский дигән кеше безгә шулай язып җибәргән. Рәхмәт, миңа калса чынлап татар теле ул шундый бер үзенчәлекле яңгырашка ия. Һәм менә бу китап йортына килгән чит ил кешеләре гадәттә гел шулай дип әйтеп китәләр, шундый матур сезнең телегез.
Мин бу теманы нигә башладым? Нигә? Чөнки без Рүзәл Мөхәммәтшинга шалтыратабыз. Миңа калса, аның шундый нечкә лирикасы бар. Һәм Әмма аны ул күпләр мәйдан шагыйре дигән дан күтәреп йөри. Мәйдан шагыйре дип без аны кабул итәргә өйрәнгәнбез. Һәм ишетәсе килә аның шул нечкә лирикасында. Әйтә тыңлый. Абыйсы сәлам. Сәлам. Менә монда инде сине бик нечкә дип тәкъдим иттек. Хәзер менә хак булуын раслай инде хәзер. Әйдәгез. Менә яңа шигырьләрнең берсен тәкъдим итеп карыйсы килә. Сынау. Ни дәрәҗәдә нечкәрдем микән, калмайдым микән? Демә, бик оригиналь. Андый исемне сез бер картинада да, бер музыка әсәрендә дә күргәнегез юк. Бигрәк шигырьдә Париж дип атала. В общем, мондый хәлләр. Хемингуэй саташтырды мине. Көнне, төнне, таңны бутадым. Парижныкы кебек балкып янды тәрәзәдән Казан утлары. Һәм сөйләдем сиңа, онытылып, Монпарнасны күрсәм ялгышмам. Менә бусы Шекспир һәм Ко булыр. Менә бусы Нотр-Дам-де-Шан, Медичиның Болон бакчасында шәраб исләреннән исере. Шундый гөлләр үсә. Мин аларның белмим исемен. Карарымнан хисләр кабарынды. Тик монда да ахры кичектем. Син һәр вакыт йөрәгемдә йөргән. Бәйрәм дидем ялгыз ничектер. Ияр миңа бездән артып алган дөнья дидем узмас тупсадан. Ачык инде. Ачык. Һич югында Париж куенына булса да. Кабаланган, өмет тулы караш, гамсыз елмаюга абынды. Иренеңне буяп, күрсендең син. Мин диңгез ярын сагындым. Хемингуэй соңгы битен япты. Күкне басты, шәфәк тиңгеле. Һәм шан капты шәһәр. Бусы инде башка әсәргә билгеле. Бәрәмә килеп төште Париж. Коткарырга аны азган. Кояш, урта диңгез, куш күләгә. Нәрсә әйтим? Сәлам Казаннан. Сүзсез калдык менә. Кара, минем синең бу шигыреңә без эфир тәмамлаганнан соң мин синең шигыреңә үземнең тагын бер шигыремне җибәрәм. Ул да нәкъ Париж, ул да шул рухтарак гәпләшербез. Берәү булдымы? Ия. Бер һәм бергә Парижда төн уртасы дигән фильмга кайткан шикелле булды. Әйе, Вуди Аллен миңа бик ошый менә бу эфирга чыгулар, беләсеңме нәрсә белән, Йолдыз, тагын без күрәбез шагыйрьләрне аларның киштәләре, китаплары фонында. Бу Рүзәнең остаханәсе, ул балконда урнашкан. Без хәзер Рүзәнең балконын һәм шигырь язу урынын күрәбез. Иҗат михрабын күрәбез. Чынында бу җир шарында минем өчен иң кадерле һәм якын урын. Якынча 3 яртым җиргә тигез ул. Шундый. Иҗат остаханәсендә кунакта булдык сезнең белән һәм Рүзәл белән сау булашабыз. Күрешкәнче. Күрешкәнче абыз. Сау бул. Фаил Вахитов яза. Шагыйрь ул күктән иңдерелгән сүзләрнең, идеяларның ретрансляторы гына дигән фикергә ничек карыйсыз? Мин моңа үткәргеч кенә ягънisi. Мин әйтер идем монда гына кушымчасына бәйле рәвештә килешәм.
шунлап торып, син ничектер мин килешәм шунлап торып аның үткәргеч булуына. Ләкин шул ук вакытта бар тарихта һәм әдәбият тарихында шундый очраклар әйме үткәргеч кенә гына булган очракта аның үзенә бер нәрсә дә эшләргә кирәкми. Ул бары тик менә шул кабул итеп, аны үткәреп кенә утыра. Үзе тик кенә утырадыр кебек. Бик катлаулы, алай гына да. Миңа калса, шигърият һәм әдәб гомумән шунлап торып, менә теге үзеңнең түбәңнән, югарылыгыңнан сикереп чыгып, ниндидер яңа әдәби дөнья тудырырга теләгән иҗатчылар өчен ул гына кушымчасы килешеп бетми дип уйлыйм. Чөнки ул иҗат бик олы хезмәт һәм бик четерекле һәм 20 тәүлекнең 24 сәгатендә үткәреп торса да ул аны барыбер тәртипкә салырга, үзен утыртып куеп эшләргә тиеш дип уйлыйм. Тиеш дип уйламыйм, ләкин шулай булган очракта гына шунлап торып нәрсәдер камиллеккә күпмедер якыная ала. Әйе, һәм миңа мәсәлән үткәргеч булу темасы тагын бик ничек була ул опасный, куркыныч әйбер дә кебек шикелле. Чөнки син Нәрсә үткәрәсең? Беренчедән син нәрсә үткәрәсең? Нәрсә керә сиңа һәм нәрсә чыга, син аңа катышмыйсың кебек. Икенчедән син үткәрер өчен үзеңне бетерергә тиеш. Син үз эгоңны. Эгоны гына түгел, гомумән бөтен үзеңне таушалдырырга, сарыф итәргә. Таушалу кебек миңа калса. Менә миңа калса, ничектер барыбер алар икесен, менә әйттек бит, ниндидер гармонияга килү миңа калса, ул аларның икесен тигезли алган. Менә мәсәлән, мин башлангычрак теге яшьрәк вакытта язган вакытта, син нәрсә эшләргә белмисең үз-үзең белән. Син нишләтергә белмисең, сиңа килгән, менә ул ниндидер килгән дигән сүзне кулланырга яратмасам да, синдә ниндидер стихиялар кайный, һәм син ул стихиялар белән ничек итеп идарә итәргә икәнлеген белмисең. Ничек чыгарырга белмисең. Һәм бикләнәсең, куып чыгарасың бөтенесен. Аннан соң инде билгеле бер вакыт аралыгында син әгәр дә аның белән ничек кайсы вакытта ничектер идарә итүгә якыная башлыйсың, шул вакытта син бераз гына тынычланасың һәм гармонияга киләсең. Ләкин бәлки аның икенче бер куркынышы да бардыр. Син бөтенләй тынычланып, стихиялардан мәхрүм калырга да мөмкин түгелсең. Менә шул темага тагын бер сорау килде. Стихиялардан мәхрүм калсаң, как выйти из творческого кризиса и существует ли он? Син ничек уйлыйсың? Мин шулай чыгам. Миңа калса ул существует, бар, менә шул стихиялар тынган вакыт, ул шулай ук стихиялар булган вакыт кебек үк бик авыр кичерелә торган әйбер. Һәм мин андый вакытта тәрҗемә итәм. Тәрҗемә итүгә ярдәм итә торган. Һәм тәрҗемә белән, син ниндидер башка шагыйрьгә тоташасың һәм аның халәте сине кайтара, син шул халәтне тотып алырга тырышасың, һәм ул синдә дә ничектер уятып җибәрә шул халәтне. Син миңа сораулы караш ташлавыңмы? Синдә ничек дип сорамакчы? Мин бик килешәм, миңа калса ниндидер тормышка кагылышлы иҗатка, алар бер-берсеннән аерылмый бит инде. Ниндидер бик кризислы халәттә кеше үзен менә селкеп алып, нәрсәдер эшләргә мәҗбүр итәргә тиеш. Һәм син нәрсәдер син аны эшли башлыйсың, үзеңне кичеп, үзеңнең шикләреңнән атлап чыгып, үзеңне күрә алмас дәрәҗәгә җитеп, ләкин син әкренләп үзеңне шулай иттереп депрессив төпкелдән тартып чыгарасың дип уйлыйм мин. Андый бер дә бар. Һәм мине тагын тартып чыгарадыр, мөгаен аерым бер шагыйрьләр. Минем өчен бар шундый шагыйрьләр. Мин туймый башласам, шул әйберләрне эштән туймый башлаганда мин алып укыйм менә шул шагыйрьләрне аерым. Ләйзел Каранәйне мин укыйм, Роберт Әхмәтҗанны укыйм. Шундый. Менә тагын берничә шагыйрьне. Мине һәр вакыт фильмнарга һәм китапларга шулай ук
тоташкан булу коткара һәм менә теге темага әйтеп бетермәгән сүзем калган икән. Менә мин кайвакта уйлыйм, мин тормышымдагы теге шәхсән үз кичерешләребезне әйтәбез бит инде хәзер. Бәлки кайбер вакытта шул кадәр син теге ниндидер шиктә торган буласың, шигырьләр язмаган булсаң, әгәр дә шигырь белән коткарылмаган булсаң, син бәлки котыла да алмаган булыр идең дигән. Андый да туа кайвакыт. Ягъни шигырь кайвакытта ул теге физик булмаса да, ләкин физик югалуга да китерергә мөмкин халәттән сине тартып чыгара. Безгә Гөлүсә шалтырата. Әтнәдән. Тоташабыз Гөлүсә белән. Сәлам, Гөлүсә. Сәлам, кызлар. Ничек сездә хәлләр? Әйбәт, яхшы. Рәхмәт. Инде тыңлыйк сине. Тоташты тыңлыйк. Исәнме? Кылкаләм ышында төсләрем буталган. Мин синле дөньямны сүрәткә төшердем. Рәшәлле хисләрне, әрнүләр кешелен. Киндернең шиендә курсанга кичердем. Ноталар биште, ул көйнең тулгагы сызлаты кабаттан. Кабаттан кабындым. Исемең киңәйтте дөньямның калыбын. Иң соңгы аккордта. Иң соңгы сагындым. Мольбертым каршында каушарсың үсмердәй. Юргаңны тышаулар җырымның аһаңы. Сиздеңме? Дөньямда үзелде үзәңге. Упкыңа кол суздым. Соңгы кат. Исәнме? Рәхмәт. Рәхмәт. Берәү генә булдымы ни? Берәү генә булдым ни, Гөлүсә? Тагын укый алам, әгәр дә теләсәгез. Әйтә тагын. Укы, әйдә. Аңла дидең. Мин яратып китәм. Яратмыйм дип әйтсәң, әйткән булсаңчы. Мин мәңгегә синең сөюеңнең буранында калган юлаучы. Сөю тынын изге сүрә итеп бәгыремә яздым канатып. Җилләр ахры әфсен пышылдаган. Мәхәббәттән киттең, яратып. Юхаланды шулук әрсез җилләр, кабат-кабат җанны агулап. Ике ярда өнсез сагышларның кайтавасы йөрде чабулап. Мең талкынды кебек үксез бәгыр. Шәфәкләрнең төсе уңганчы. Әрнүләрдән торган соңгы догам. Яратмыйм дип әйткән булсаңчы. Рәхмәт, Гөлүсә. Гөлүсәнең Казанга һәр килүе шул кадәр якты халәт булып кала. Ул шундый якты иттереп ургылып килеп керә дә, һәм шулай яктылыгын чәчеп калдырып, тагын киләсе күрешүгә кадәр кайтып китә. Рәхмәт. Һәм килгән саен җыр язып китә. Рәхмәт. Күрешкәнгә кадәр Гөлүсә. Сау булыгыз, кызлар. Исән сау булыр. Рәхмәт. Монда сорау килгән. Луиза, мөмкин булса шагыйрь дигән шигыреңне укы әле дигән. Без әле синең шигырьләрне бүген тыңламадык. Ул озын бит. Булсын узун, менә Рүзәл Мөхәммәтшин дә бик узун шигырь укыды. Париж турында түгел, ләкин шулай да. Шагыйрь. Мин бик яратам. Менә без ул темага коткарылу темасына сөйләштек. Яңарак кына һәм мин бик яраткан автор башкаручым бар. Мин аны шагыйрь дип тә атар идем, Диана Арбенина. Һәм эпиграф булып аның сүзләре тора. Пуля у виска, пуля наверняка. Улыбайся только своим. Ялгыз килгән җиргә, ялгыз китә. Калганы аның язмыш эше. Ул урманнан тотып алып кайткан киек сыман. Юкса шул ук кеше. Бар тапканын, барлык югалтканын шәркәләргә салып кат-кат чайкый. Җанындагы упкыннардан качып, мәгарәгә керә, җирне айкый. Юк, белми ул җанында кайчан галәм шартлап йолдыз атыласын, янар таулар уянасын.
әле җир күрмәгән инҗе табыласын. Күзләренә карамый да кайчак, тоя үзе бимазасын ятның, яна, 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 тынга каба. Акылы аяк кала, салкын. Ул һичкемгә яр да түгел, пар да, кияүгә бир аны хет иләндер, авызлыгын шәйнәп шабаш көтә. Фатирларда яшәп кем беләндер. Көтә мәхәббәтнең һич берәүгә очрамаган иң бөеген, хагын һәм ваз кичә аннан ул сөюдән. Тапмадым дип, ул булмадың тагын. Ул капшанып бара, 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 шытырманнан эс салмаган бәндә, минеке бу туфрак һәм җир шары, шапырына тик үзе дә хәтта үзенеке түгел. Ил, чорныкы, шәркәдәге ялкын түзми, шатный. Авызлыктан ышкынырга теләп бәргәләнә, тик ышкына алмый, ышкынса да ышкыначак бары мәңгелеккә. Монда, бу урманда ялгыш кулга төшкән бер киек ул, уңыш елмаймаган бер сунарда. Улый, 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 җиңәлмичә үзеннән 1000 тапкыр олы көчне. Дөнья шигәсеннән тише буза. Ә калганы инде Ходай эше. Бик авыр язмышлы. Менә шуңа күрә яктырагын укырмын дигән идем. Син чынлап та шулай дип уйлыйсың шагыйрьне? Менә бу шигырьдәге халәттәме дип. Менә бу яшен үткәргечлек турындагы, үзеңдәге стихия белән идарә итү турындагы. Мин әйтер идем, мин шәхсән үземне хәзерге позициядә бу менә бу халәттән атлап чыккан һәм башка чарак тойган халәттә хис итәм. Шул халәттәгесен укырмын дигән идем. Әйдә ука. Без кабул итәргә. Эфир бит безнеке. Шулаймы? Мин 2 шигырь укыйм була инде, башкалар 2-не укыгач та. Ярар, хәзер табам да. Мин аны әзерләп куйган идем. Так. Берни дә юк җирдә безгә кадәр. Берни дә юк җирдә бездән соң. Алтын йөгертелгән күкзәп зәңгәр үлән арасында 1000 тылсым, каршыбызга үлем оча бүләп. Алыпмы без, тузан хәтлекме, беркемдә юк бездән хәсрәтлерәк, беркемдә юк бездән бәхетле. Гомер шәмдәлендә йөрәк яна, дөрләр давыл пыскып бетмичә, беркемдә юк җирдә гел өр-яңа, беркемдә юк җирдә искечә. Томаннардан алма исе килә, нәкъ игезем кебек көзе дә. Китә калсаң онытырмын димә, мин дә вәгъдә бирмим үземә, ай көмешләп чиккән күкзәп зәңгәр, галәм гүли, анда 1000 тылсым, беркемдә юк җирдә безгә кадәр, беркемдә юк җирдә бездән соң. Миңа калса менә шулай яхшырак. Шушылай яшик. Шундый якты шигырьләр. Ә син сизгән бармы менә була шундый шагыйрьләр, аларның шигъриятендән үк сизелеп тора, аларның менә ниндидер башкача күргәне дөньяны. Әйтик, менә Ләйса Абузелкарнейның укыйсың һәм мин беренче укыганда, вау, нинди образлар, бөтенесен күргән шикелле. Аннары булып чыга, ул рәсем ясый икән, мәсәлән. Була шундый шагыйрьләр рәсем белән шигырь дөньяларын ничектер бердәй, или монда чыгып бетә алмаганын монда чыгарам, ул шундый шагыйрьләр. Миңа калса ул бик табигый, без ничектер. Ләкин шунысы бар. Марсель Галиев мәсәлән. Бөтен кешедә дә, бөтен теге сенсорларда тиешле дәрәҗәдә эшләмәгәнгә күрә генә башка кайберәүләр чыгарып бетерә алмый аны дип уйлыйм мин. Һәм мин Миләүшә Гафуровага күчмәкче булам шул иттереп. Аңладым, Миләүшәнең. Чөнки ул уже безгә шалтырата. Аңладым һәм әйтеп үтәсе бездә килә. Миләүшә менә безнең бүгенге афишабызны һәм андагы сүрәтне төшерүче ул безнең Миләүшә Гафурова. Хәзер шигырь укырга дәшәбез. Миләүшәне чакырабыз. Син ишеттең әле эшләпә турында сөйләгән. Чулпанга минем 17 яшьлек вакытыма сәлам. Сәлам.
Сіз бик күп сөйләдегез. Ишетелмисез. Син ишетеләсең, сөйлә. Күңелле сөйләмме, моңсулымы? Күңелле яшибез дип карар кылдык бит инде. Ярар. Күлләүекләргә су тулды. Бар күк тулды кереп. Җирнең һәрбер ярасында болыт йөзә кебек. Җир сызлаудан һәм рәхәттән ыңгыраша сыман. Күлләүектә болыт ага. Хат җибәрәм сиңа. Җавап юк. Күк почтасының эшле чагымы соң. Онытканмын. Син бит әле суда чагылмыйсың. Суда йөзгән болыт шуңа таба алмыйдыр сине. Берәр күлдә тәмәкесен тартадыр көрсенеп, сүгенәдер тамчыларын чәчеп уңга сулга. Ә син күккә карыйсың да чагылмыйсың суда. Ләкин әгәр күк почтасы сине эзләп тапса, яныңдагы күлләүекнең үз ишеген какса, ә син хатны алмый китсәң, мин җавап көткәндә. Ялып та укымасаң, үзеңә үпкәлә. Җыярмын да төргәк итеп йомшак күк баласын. Качырырмын. Күккә бүтән карый да алмассың. Һәм яшәрмен шул төргәктә. Бар дөнья кырысын. Бәлки тора-бара хәтта син дә онтылырсың. Бәлки тора-бара хәтта минлеген кимер. Һәм яңа савылган суда чагыласың килер. Әлегә әнә кара. Бар күк күлләүектә. Һәм әйтерсең, без моңарчы әле үлмәдек тә. Бер тапкыр да. Рәхмәт. Рәхмәт, Миләүшә. Һәм сүрәт өчен рәхмәт. Һәм булганың өчен. Һәм бул. Рәхмәт. Күрешкәнче. Менә минем өчен Миләүшә аның без иҗатын тикшергән идек Язучылар берлегендә моннан бер ел элек. Һәм мин үзем Миләүшәне шулкадәр күңелемә якын кабул иттем, һәм ул минем өчен ниндидер киләчәккә һәм бездән соң булачак шигърияткә, озак шигърияткә күпер иде. Һәм шулай булсын да, һәм шулай. Безгә язалар рәхмәт шигырьле кич өчен диләр. Әйе. Рәхмәт безгә кушылган шагыйрьләргә шигырьле кич өчен беренчедән. Чөнки былай утырган юк әле бөтенебез бергә җыелсак та бу кадәр җыелмый идек. Аннан соң аның шундый кадере бар. Менә бу вакыт аралыгында без бит инде күп әйберләрне барыбер уйларга, анализларга өлгердек үзебез өчен дә. Бу вакыт бәлки шуның өчен дә бирелгән булгандыр. Һәм менә булай аралашканда, араларда күпмедер киртәләр булып аралашканда, кадере тагын да кадерлерәк итеп тоела һәм без бу онлайн эфирны киләчәктә булай күрешеп очрашуларга һәм утырышуларга әйләндерә алырбыз дип ышанып калыйк. Әйләндерәчәкбез дип вәгъдә бирәбез дигән. Вәгъдә бирәбез. Алайса эшләнмый ул. Ышанып калыйк. Үзебезгә вәгъдә бирәбез алайса. Сорау килгән. Шигырь язарга өйрәнеп буламы? Син ничек уйлыйсың, буламы? Шигырь язарга өйрәнеп була, шагыйрь булырга өйрәнеп булмый дип уйлыйм. Әгәр дә без шигырьне текст итеп кабул итәбез икән, һәм аны күпмедер дәрәҗәдә камиллеккә ирештереп була техник яктан, һәм шигъри куәсе ягыннан да була, ул очракта була дип уйлыйм. Ләкин шигырь чынлап торып шигырь булган очракта ул синең бөтен умырткаларыңны чымырдатып
аны салкын бәреп, син инде менә шушы мизгелдә минем өчен шул шигырь ул менә шушы мизгелдә мин яшәү белән үлем арасында калдым һәм бу шигырьне мин укып бетергәндә сулыш алып исән каламмы юкмы дип укыйсың дип уйлыйм. Ул очракта аңа өйрәтеп булмый. Мөгаен шулайдыр. Миңа да шулай тоела нишләптер. Ләкин менә син әйттең форма ягыннан, миңа калса тел ягыннан да шулай өйрәтеп буладыр диеп. Менә әйтик, бар бит бер телдә яза башлап, икенче телдә телгә күчкән язучылар бар. Андыйга өйрәтеп буладыр, ләкин тыйынлавы барыбер шул ук кала бит инде. Һәм кешенең бәхете һәм аңа салынган иң зур тылсым ул шулдыр. Минем бу кич өчен рәхмәт әйтәсе килә бөтен безгә кушылган кешеләргә, тамашачыларга һәм әлбәттә шагыйрьләргә. Без актерларга бик зур рәхмәт. Без иң яшь шагыйребезне тыңладык. Бу Миләүшә бит иң яше. Әлегә. Һәм иң яше белән тәмамладык бу кичне шагыйрьләрне тыңлауны. Зилә Сабитова яратабыз дип язган һәм йөрәкчек җибәргән. Бездә Зилә сине яратабыз. Һәм иртәгә шигырь дәвам итәчәк. Иртәгә без онлайн форматта шулай очрашачакбыз. Шигырь бәйрәмендә. Шигырь рухы иртәгә дәвам итәчәк һәм куәтләнеп, куерып дәвам итәчәк. Иртәгә беренчедән МТС, мин татарча сөйләшәм, шулай ук онлайнда. Язучылар берлегенең онлайн марафоны. Һәм икенчедән язучылар берлеге Тукай бәйрәмен бәйрәм итә, шулай ук онлайн. Флешмоб рәвешендә. Флешмоб рәвешендә. Йолдыз, без искәдә алып үтсәк дөрес булыр дип уйлыйм. Хушлашканча, безне бүген сезнең белән тоташтыру өчен 2 көн дәвамында армый-талмый, менә шушында дөресен генә әйткән вакытта без бик шуарланып беткән механизмнар арасында утырабыз. Алар сезгә күренми генә. Чыбыклар арасында. Аякларны бәйләп куйдылар. Һәм рәхмәт әйтәсе килә шул җегетләргә, син аларның исемнәрен дә табылсаң. Ул Руслан, безнең Азат һәм Илдар, аларга бик зур рәхмәт безгә ярдәм итүләре өчен. Һәм безнең иртәгә без бит һәр сау булашабыз да, һәм теге әйберне куябыз. Куябыз. Һәм сау булашканчы әйтәсе килә, иртәгә шушылай ук онлайн шигъри атмосферада күрешкәнче дип хушлашасы килә. Хәзер эфирда 20нче гасыр башыннан башлаган идек. Хәзер шул чорга кайтып, аны бишралап куябыз. Тирләп, эссе көнне кыйнырга теләп, бер кеше салкын су алды. Бер чиләк. Үз башын салган, вәләкин шикләнә су салырга тәнгә. Чөнки ширкәнә, бер куя җиргә чиләкне, бер ала. Ни эшләсен мискин? Салкын су куркыта. Күп газаптан соңра хәйрәткә килеп, бер чиләк суны җилкә аркылы читкә сибеп куйды да, син нишкәлеп бер баксана. Әлдә тәнгә тимәде дип шатлана. Мин моны яздым, бу гыйшкым миследер. Чөнки гыйшкым минем нәкъ шул төследер. Мин сөям, хәттәки гақлымнан шашам, сөйгәнемнән шүрәле төсле качам. Юлда күрсәм, күз имам күрмим имеш, ут булып янсам да, сер бирмим имеш. Бер шигырь язсам, ялган кул куям, мин сөйгәнне белмәсен дип, куркудан. Тугры килсә сүз сөйлим салкын гына, булса да күкрәк тулы ялкын гына. Бер хәбәр бар. Ул хәзер киткән бугай, шәһәренә күптән барып җиткән бугай. Кайда ул миннән җибәрмәк хат сәлам, белми китте, күп шөкер дип шатланам. Белмим димдә, бәлки белгәндер әле. Әллә инде белгәнен белдермәде. Аңламыйм.
Düşmeyim anlav kastına. Şiirimi ijeydim ayağı astına. Өйіне қайтқанша басып қайтса шоңар, шағирі зур iltifatından sonar.